Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli avuldaşlar, indi bizning bizni yaratib yeritirgan har barcha musulmon qardoshlar, sizni ixlosdan tabriklayman. Shu bizning avulibizning 30 yillığı bilan indi Rabbimiz Alloh taala şu meşlerimizni hayırlı, bereketli Allah yurtta qilsin inşallah. Şu o'rinda hayırlı ibodatlar nasip etsin. Indi Rabbimiz Alloh taala alday kunda hali meştebizning 100 yillığında, 200 yillığında inşallah ko'rga bizning oqlarimizga shu o'rinda ibodat qilarga nasip etsin inşallah. Amin. Assalamu alaikum, hayırlı gün, hürmetli avuldaşlar, kilgen konaklar. Biz sizni bugünkü meşitimiz açılığına 30 yıl bulu uңайından iske alık imamlarını şarasına jıyıldık. Meşit, İslam dini için mühim orun, hem ul halkının ruhi turmuşunda üzençilikli rol oynay. Avulның күрке мәчет, мәчетнең күрке халык диләр. Халыкка кабат дин иреге бирелгәч, 1994 елда Камышлы авылында яңа мәчет төзелә һәм шул көннән башлап имам йортыбыз эшли башлый. Авыл өстендә азан яңгырый. Биредә 5 вакыт һәм җомга намазлары укыла, ифтар ашлары үткәрелә. Ураза һәм Корбан гаетләре зурлап бәйрәм ителә. Хатын-кызлар һәм балалар өчен din sabaqların öyrənu dərsləri uza. Məvlid bəyramda bəyit münəcətlər əйтілі, məşiddə daimi rəvişdə Rufiya abıstı Ziyaddinova yetəkçiligində abıstaylarımız tarafından Qur'an okullar uyuşturula. Әлеге məşiddə birinci imam Zəki Xadiyev bola, həm özünün vafatına qədər әлеге vazifəni alıb bara. Xatını Minyamal abıstay Zəki Həzrətini Qur'an oqırğa həm dualar öyrətə. 1999 yılda avulның imamı itib Hürmetullah Nasibulin qoyula. Ул авылның мөхтәрәм кешесе. 33 ел буе Алга колхозында техникада эшли, яз, көз тракторда җир сөрә. Игеннәр өлгергәч комбайн штурвалы артында утыра. Хатыны Рәйсә апа белән алар 10 бала тәрбияләп үстерәләр. Мич ягып җылтылган гади генә авыл мәчете шул еллар эчендә танымаслык булып үзгәрде. Аллаһ Тәгалә кем мәчет төзергә ярдәм итә, шуның өчен җәннәттә йорт салам дигән. 2014 елда мәчеттә пристрой эшләнә. Анда уку залы, тахаратхана, аш-су бүлмәләре булдырыла. Һәм инде хөрмәтле кунакларыбыз, без иншалла шушы бәйрәмебезне дип әйтгәндәйме, Коръән укып башларбыз һәм инде дуа кылырга Җәлил хәзрәткә сүз биребез. Рәхим итеп, Илнур хәзрәтне чакырабыз һәм инде Коръән аятларыннан башлап җибәрәбез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Ya Rabbim bir özüңнең ризалыгына өмет итеп Qur'ан аятларыбызны, барча хата кимчелекләребезне гафу кылып, үзеңнең фазлы рәхмәтең белән безләрдән кабул итеп алсаң иде. Анда булган әзер савапларны галәмгә рәхмәт өчен җибәрелмеш пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлламның рух шәрифләренә ирештереп кыямәт көнендә шәфәгатьләрен барчаларыбызга да насыйп эйләсәң иде. Табыздан алейһиссәламдан абасава разахның рухларын иштирухларын шат кылсаң иде. Табыздан алейһиссәламдан алып бүгенге көнгә кадәр җир йөзенә килеп киткән барлык мөмин мөселман кардәшләрнең, барлык әнбияләр, әүлияләрнең рухларына да гайди рухларын шат кылсаң иде. Шушы авылдан чыккан барлык мөмин мөселман кардәшләрнең рухларына иштирухларын шат кылсаң иде. Шушы авылның зиратларында мәрхүмә булып бездән дәвам итеп ятучы барлык мөмин мөселман кардәшләрнең рухларына да гайди рухларын шат кылсаң иде. Шушында килеп кулларын күтәреп амин дип синнән дәвам итүчеләрдән, шушы мәчет мәдрәсәне төзүчеләрдән, төзергә ярдәм итүчеләрдән, бүген аның яшәешен тәэмин итүчеләрдән дәвам итеп ятучы вафатлаган барлык туганнарының, әти-әниләренең, әби бабаларының, йөрәк җимеш балаларының, никахта булып та дөньядан үткән хәләл җефетләренең, дәвадан ташламагыз дип васыять иткән дусларының, танышларының, якыннарының, күршеләренең барчаларының да рухларына да гайди рухларын шат кылсаң иде. Аларны безләрдән риза кылсаң иде. Ил көннәребезгә, җаннарыбызга, гаиләләребезгә тынычлык, тәннәребезгә сәламәтлек, маңгай күзләребезгә нур, калып күзләребезгә нур биреп, үзебезнең, балаларыбызның, оныкларыбызның, җитәкчеләребезнең күңелләренә тәүфыйк, һидаят биреп, яши торган дөньяларыбызны ислам дөньясы кылсаң иде. Үзеңнең кушканнарыңны үтәп, тыйганнарыңнан тыелып яшәү насыйп кылсаң иде. Шу илләр арасында бара торган низакларның дахырларын хәерле кылып, үз вакытында тамамланып, егетләребезгә сау-сәламәт ватаннарга әйләнеп кайтуларын насыйп кылсаң иде. Авылда калучы яшьләрнең саннарын арттырсаң иде, туучы балаларның саннарын арттырсаң иде, мәчеткә ирешкән сафларыбызны ишәйтсәң иде. Я Раббым, шу килгән яңа көзләрне, киләчәк яңа кышларны, яңа җылларны хәерле көзләрдән, хәерле кышлардан, хәерле еллардан кылып, biz бәндәләрен белеп һәм белми кылган гөнаһларын гафу кылып, афәтләрдән, хәүф-хәтәрләрдән, бәла-казардан имин кылсаң иде. Я Раббым, быел киң рәхмәтең белән мул ниъмәтләреңне бирдең, җыеп алырга көннәрен дә бирдең. Шушы ниъмәтләрне үзебезгә насыйп ниъмәтләрдән кылып, ил көн тынычлыгында, гаилә тынычлыгында шатлык, сөенеч, куаныч белән үзебезгә куллануларыбызны насыйп кылсаң иде. Алдагы елларны да хәерле еллардан кылып, матур җәйләреңне, матур язларыңны, шифалы яңгырларыңны биреп, мул ниъмәтләрне тагы да күреп сөенергә насыйп кылсаң иде. Калган гомерләребезне барчабызныкында хәерле гомерләрдән кылып, телләребезгә, күңелләребезгә сабырлыклар биреп, үзең риза булырлык итеп үтүләребезне насыйп кылсаң иде. Актык сулышларыбызда ла илаһа иллаллаһ Мөхәммәд рәсул хузурына барып, шушында бүген матур итеп чыгышкан шикелле җәннәтеңдә дә чыгышуларыбызны насыйп кылсаң иде. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтен ва фил ахирати қина сабнар. Аллаһ Тәала кабул итсен, рәхмәт булсын. Mərhəmətli, yumuşaq olur, jirdəgi hər məxluqqa. Boysunu necə bulasın? Fikirləb, qarıq əli, hər bir sözlə xəmğəmənlə, uşağa salıq əli. Allah haqqı, ən birinci, vuruşubuz gıybədət, namaz oxub, urazə tutub, ətik şüksüz zor rəhmət. Bizni yaratıb, hürmətlər, күп ni'mətlər birdi ул. Күз, qulaqlar, halal rizq, aqıl
Аяк һәм кул. Sana бөтерелеп түгел. Аллаһ биргән нигъмәтне үзен тыңлаганга гына бүләк итер җәннәтне. Сөекле Пәйгамбәребез зур әдәпкә өйрәтте. Аллаһ кушкан әмерләрне үзе эшләп күрсәтте. Коръән китабын аңлатып, җәһәннәмнән кисәтте. Җәннәт белән сөендерде, туры юлны өйрәтте. Хак сүзне һәр вакыт әйтеп, гаделлекне таратыйк. Якты нурлы динебезне дөрес итеп аңлатыйк. Иманлы кеше диләр, иманлы бала диләр. Иманның нәрсә икәнен күп кешеләр белмиләр. Иман бит ул фаны, ышангач гыйлем алу, белеп, аңлап, яратып, бер Аллаһка буйсыну. Ышану бер Аллаһка, аннан фәрештәләргә, китапларга, рәсүлләргә, кыямәткә, тәкъдиргә. Аллаһның алты нигезен өйрән син, ялкауланма, бар галәмнәрнең хуҗасын Аллаһка каршы барма. Гыйлем бирә безгә газиз Аллаһ, сынауларын биреп төзәтә. Әкрен-әкрен хаклыкны аңлатып, Коръән хөкемнәрен өйрәтә. Ак яулыклы апа, әбиләрем, Аллаһ йортын бигрәк үз итә, җанландыра сыйныф бүлмәләрен, белем йомагын сүтә. Аллаһ йорты гөрләп тора бүген, аңлаганнары кайта иманга, үзләре белгәнне тырыша өйрәтәләр дуска туганга. Эй Раббыбыз, синең кулыңда бит, уят әле татар дөньясын, Коръәнеңне тоттыр кулларыңа, бар да туп-туры юлдан барсын. Китмей торыгыз, яме, китмәгез. Күчтән эшләр бирә. Аллаһның рәхмәте булсын балаларга шундый матур чыгыш ясаган өчен. Алар безнең киләчәк, Алла бирсә. Шушы матур шәһәрләр сөйләнешкә иманлы булсыннар. Камышлы авылы имам хатибы Илнур хәзрәт Зияддиновка сүз бирәбез, рәхим итегез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле килгән кунаклар, хөрмәтле авылдашлар. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Менә шушындый чарага җыелдык, шулай бит инде мәчетебезнең менә 30 еллык юбилее. Менә шушы 30 ел дәвамында инде шушы авылыбызда, шушы мәчеттә, шулай бит гыйлем тарату, гыйлем бирү дәресләре, көндәлек 5 вакыт намаз, азан яңгырый, шулай бит. Инде бу авылның йөрәге, үзәге дип әйтик. Инде авылда дин булса, барда була, инде туры юл, һәр кешегә теге табу, өйрәнү урыны бар, шулай бит. Инде бүгенге көндә әлхәмдүлиллаһ дин сабаклары алу өчен бөтен мөмкинчелекләр бар, бөтен өлкәдә дә, шулай бит. Инде бик зур рәхмәтен әйтәсем килә менә шушы авыл халкына, шулай бит. Инде шушы авыл халкы ярдәмендә шушы мәчет инде эшләвен дәвам итә. Инде шушы менә финанс ярдәмнәр, инде садакалар, инде Аллаһ субхана ва тааля бу биргән садакаларны инде һәр барчасында үзе белә, шулай бит. Инде шушы биргән садакаларыбыз бәрабәренә инде кыямәт көнендә җәннәтләргә керердәй гамәлләр булсын һәрберебезнең дә, инде Аллаһ кабул итсен, шулай бит.
Менә шушы 30 еллыкка да инде әз генә тышкы кыяфәтен дип әйтик инде, менә керү өлешләрен әз генә ремонтлап уздык. Инде Аллаһка шөкер, бу ярдәм, бу эштә инде ярдәм кулы барлык авыл халкы да сузды. Финанс ярдәмне кулга бирүчеләр дә булды, шулай бит инде мәчет яшигенә салучылар да булды. Монда инде әйтеп китәсем генә килә, менә хөрмәтле абый исемендәге мәчет шулай бит инде хөрмәтле хәзрәтнең балалары, оныклары тарафыннан бик зур күләмдә сумма җыелды, шулай бит инде ул суммага менә наличникларны яңарттык. Аннан соң менә Флюр абый безнең һәр даим өлкән кеше, инде һәр даим шушы авылга ярдәм итеп бара, инде аның зур күләмдә суммасына шулай бит ярдәм ителде. Инде һәр барчагызга да аерым рәхмәт, шушында катнашкан өчен, инде ярдәм иткән өчен. Аллаһ субхана ва тәгалә һәр бер садака бирүчене, һәр бер садака иясен үзе белә, шулай бит инде садака бирү инде ул Аллаһ субхана ва тәгалә белән бирүче кешенең арасында булган гамәл, инде аны ничек дип әйтим, башка кешенең күрү, белүенең хасияте юк инде. Без инде ният белән бирәбез инде, шул ният Аллаһ Тәгалә кабул кылсын дип әйтәм. Фақат Аллаһның рәхмәте булсын барчабызга да. Амин. Аллаһның рәхмәте булсын. Сүз бирелә Березняк авылы җирлеге Рөстәм Фирдәү улы Шариповка. Җитәкчесе буладыр инде. Шулай бит. Әйдәгез, рәхмәт итегез. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Менә безнең шушындый авылыбызда тарихи вакыйга бүген, мәчетебезгә менә 30 ел. Бер караганда 30 ел күп тә түгел шикелле, но шушы 30 ел эчендә күпме тарих безнең, шулай бит. Һәм инде менә артка борылып карасак, бу инде безнең 1994 елда салынган мәчетебездән менә без ул вакытларны хәтерлибез, безнең бәләкәй вакыты ел. Күпме шушында шәкертләр укыды, анда инде безнең өйрәтергә Нурислам хәзрәт тә килгән иде. Анда безнең 2018 елда Төркиядән дә безнең Коръән хафиз дә килде шушы авылыбызда. Бу инде безнең менә җәй көне балаларга дини укулар бара, булар бөтенесе дә шушы авылда диннең бар икәнне, һәм инде Аллаһ Тәгаләнең берлеге барлыгына, берлегенә ышанучылар яшәгәненә бер дәлил дип әйтәсем килә. Нәрсә әйтик, безнең шушы авылыбызда менә авылның нәкъ уртасында бик матур җирдә урнашкан шушы безнең мәчетебез. Аллаһка шөкер, менә 5 вакыт намаз хәлләре дә бар. Рамазан айларында ифтар ашлары көн сайын уздырыла. Монда инде һәрбер шушы авылда яшәүченең көче керә, һәм дә инде шушы эшләрне башкаручы сәбәпчеләребез безнең бар инде. Аларга менә чиксез рәхмәтемне белдерәсем килә, һәм инде шушы авыл халкына монда бит инде дөрес аңларга кирәк. Мәчет ул теге күпме генә дәүләт тарафыннан әйтсәк дә авыл халкы тотып, шушы авыл халкы көче белән яши торган бина дип әйтәсем килә. Но ул инде авыл халкы сәбәпче, монда һичшиксез Аллаһ Тәгаләнең ярдәменнән башка булмый бу, барсы да. Шуңа күрә менә безгә шушындый авылыбызда шушындый күркәм мәчетләрне дә яшәп, шушында безнең инде менә балаларыбызга тәрбия бирә алгач, бу инде бик сөендерә. Димәк, Аллаһ Тәгалә безнең игътибары безгә зур. Һәм әйтәсем килә, инде менә безнең авылыбызның менә яшьләр Казанга китүчеләр дә бар, күбесе монда калалар, Аллаһка шөкер. Менә быел менә дәүләтнең комплексный развитие сельских территорий дигән программасы буенча 30 үй төзелә. Тагы да менә шушы йортлардан безнең дин әһелләребез булыр дип ышанып калабыз инде. Һәм инде бу инде безнең төп күрсәткечләребез инде демографияга бәйле, шулай бит авылда халык артачак. Бу инде тагы да безнең авылыбызны күркәмләндереп, шушында безнең зураябыз, шулай бит кимүгә таба түгел. Менә монысы бик сөендерә. Безнең менә шушы диннең электән үк безгә китереп җиткергән шәхесләребез бар безнең, шулай бит. Алар инде барысы да алар сәбәпчеләр булып тора инде, шулай бит безгә Аллаһ Тәгалә ярдәме белән алар безгә динне алып килеп җиткергәннәр. Алар турында да бүген тыңлап китәрбез.
Менә шушы безнең шәхесләребезне, анда имамнарыбызны әйтәм инде минеме, мәзиннәребезне, аларның менә балалары монда, алар инде дөресен әйткәндә, безнең шушы җирлегебездә, авылыбызга шушы динне китереп җиткерүчеләрнең сәбәпчеләре бит инде, алар турында да ишетергә аларга рәхәт булыр дип әйтәсем килә инде. Шуңа күрә әйдәгез, бүген шушы бәйрәмне матур гына иттереп уздырып җибәрик. Шушы менә килгән кунакларга да әйтәсем килә, бик зур рәхмәт чакыруны кабул итеп килгәннәрегез өчен. Безнең шушы авылыбызның тарихи вакыйгасында катнашканлыгыгыз өчен сезгә Аллаһның рәхмәте яусын. Барыгыз да исән-сау, исән-имин булыгыз. Әйдәгез, бәйрәм итик. Аллаһның рәхмәте булсын. Камышлы мәчетен төзүче, шул вакытта хуҗалык рәисе булып эшләгән хөрмәтле Рафил Исмәгыйль улына сүз бирәбез. Рәхим итегез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuh. Барыгызга да исән-саулар булыгыз. Хөрмәтле камышлылар, авылдашлар дип әйтим инде мин, туганнар да бар. Менә мәчетнең ачылганына 30 ел. Минем монда килеп эшли башлаганга 40 ел. Мин монда 84 елда килдем бу колхозга. Әгәр дә менә монда инде уллар бар, уларның представительләр ничек булган, ут бар инде, баганалар ниндә урта бер җирдә узай агач баганалар. Юл юк, су юк, газ юк һәм башкалар. Дуңгыз фермасы имында 2000 баш кырыеслар инде, монда камышлар бик тырыш хезмәткәрләр инделәр, элегелектән бөтен механизаторлар алар белән тордылар инде. Нәрсә дип әйтим инде мин. Менә 10 елдан соң, где-то без 10 ел, 9 елдан соң мәчет ачарга булдык инде. Төзергә булдык. Монда инде дөресен әйтергә кирәк, хәзер дә хәйр акчасына мәчет төзеп булмый. Аны хәзрәтләрне керергә кирәк хәлләренә. Кемдер әйтә, мәчетне төзергә була, хәйр акчасына мәчет төзеп булмый. Ул вакытны инде полностью колхоз үз өстенә алып, аның алдыннан гына как раз беризнәктә салдырган икбез мәчет. Шунда мәчеткә тотындык инде. Аның инде монда ул вакытны бригадир Гафур Филдар мәрхүм әйләнеп ятсын. Илдархан тагы Ахметшин Мубарак абый битем. Ул инде аксаклап таягын таянып килеп җитә торган ие, техника сорап инде. Менә шулай итеп башланды ул әйбер. Мәчет инде урынын башта каралган аста, нидә инде аста урамда, соңыннан инде Гафур Филдарлар әйтеп, урына салырга кирәк аның дип, менә шундай иске урынын табып, әле аның менә әгәр дә карасагыз, нарат агачы, ул элекке мәчеттән калган агач, нәкъ шуның нигезенә салынды мәчет. Менә мин бит инде представитель элекке халыкны мондагы. 40 ел элек. Аны мәрхүмә Кәримә апа бар иде, Кәримә апа бит укытучыймы. Ул аны гел әйтә торган инде. Энем ярый килдең, исерекләр бурага кирип качалар, бурастына кирип качалар Хасинкигә дип. Аны инде белмим күпме ул вакытны шулай булгандыр инде ул. Но авыл 1000% үзгәрде. Менә хәзрәт мәгәр әйтмәде, мәчет төзегәннән соң авыл икенчеләнде дип. Действительно. Чөнки мин әле һаман да хәтердә фундаментларны салып куйдык, Илдархан белән утырабыз. Илдархан әйтә, мәчетне төзибез, монда бит йөрүче булмый. Мәчеткә. Менә Аллаһның рәхмәте белән күрәсезме? Шуннан соң мин монда еш булырга туры килә. Яшьләр основном. Так, менә ничектер менә Радиф хәзрәтләр бит алар яшьтән килеп чыктылар, менә киттеләр дә менә. Наверное, камышлардан да актив кеше юктыр хәзер. Әгәр дә карасаң инде. Как раз бу менә монараны монда Илдархан юк, багайымы күренмәй Илдархан. Бармы Илдархан? Менә кстати, сәлам Илдархан. Нене монараны харайталар инде. Ул вакытта бит краннар юк иде. Без ул язга барып, ул вакытны Мамадышның ул язына барып, ничә итеп монараны куярга өйрәндек. Значит, анда заливайттык. Ни куйдык? Тимер сразу заливайтып куйдык инде. Шунда рычажной менә бу монара бер ни крансыз утыртылды. Тоттырылып. Шул вакытны как раз менә Худайның рәхмәте шулай була бит ул менә шундый әйбер.
Алар сөйбән юк монда. Сөйбән сугына критиковать иттерде. Мәчетне Аллаһ Тәгалә комышның мәчетен кабул итте, безнең мәчетне шоты нитмәде бу гайыл дип. Чөнки нәкъ как раз шул вакытны Пакистаннан бер унлап кеше килделәр. Районга и автобус белән ялар, и как раз шушыны манараны эшләп ятканда, манараны бит полностью эшләнде, күтәртелде. Шул вакытта шушы пакистанецлар килделәр. И алар анда дуга кылдылар. Килеп инде. Менә шундый әйберләр. Иптәшләр, нәрсә дип әйтим? Да, действительно, авыл бик зур үзгәреш авылда. Аны үзегез дә беләсез, күреп торасыз. Әгәр бүген шушы мәчет булмаса, анда йөрүче булмаса, мәчеттән саларга була, аны йөрүчесе кирәк бит. Менә Аллаһка шөкер, сез монда действительно йөрисез, тотасыз мәчетне, мәчет күреп торасыз ничә икән. Теге шундый хәл булды. Мин 94 елны 94-95-тә киттем бит, мин 11 ел эшләдем. Бunda җитәкче булып. Киткәндә авылда совещание, собрание була бит. Райпага күчәм, шул вакытны авыл халкы инде, авыл халкы дип колхозчылар инде анда берсе күтәрелсә, икенче күтәрелә бит. Давай машина бирәбез диләр. Миңа. Шунда инде мин карадым, мин утырам, Мөхәммәд Кавилович глава администрации, утыра, Мөхәммәд Кавиловичның йөзе үзгәрде. Ортагы миннән соң председательгә тоже машина кирәк бит. Ул вакытны девяткие мин тордым да, мен әйтәм, иптәшләр, миңа машина кирәк түгел, миңа 2 ковер бирегез. Берсе Камышлы мәчетенә, берсе Березәк мәчетенә. Әле Рәдиф хәзрәткә әйттем, мен әйтәм, сез минем коверны ишек катына җәйгәнсең дип әйткәч, Рәдиф хәзрәт әйтте, Рафис Баш, мин аны специально җәйдем, ондан булуы хәерлерәк диде. Җәмәгать барыгызга да бик зур рәхмәт. Менә бу форсаттан файдаланып инде мин әйтәм, гафу да үтенәм, чөнки колхоз чагында төрле хәлләр булды. Аны инде әйтеп тә бетерә торган түгел, нәрсә дип әйтим инде. Ул бит авыр вакытлар, менә мин бер генә әйтәм, ни Кайнан абый бар бит монда, ни за фирма. Мин киләм, Кайнан абый фирмада йөри. Дуңгызлар аш кычкыралар. Кайнан абый ни ыргыта тегәргә. Агач кисәкләре. Мен әйтәм, Кайнан абый, ничисең? Ни аш бит ада ошарларны, ни мусаса ыргытасың? Моны ыргытмасаң да изәнне ашыйлар алар айса дип. Менә шундый вакытларда бар ия. Хәзер күрәсез, бар мөмкинлекләр дә бар. Аллаһка шөкер. Рәхәтләнеп яшисез генә. Матур итеп яшисез. Барыгыз да менә дугада булыгыз, Самигланы. И улларны онытмыйча яшәргә язсын. Авылга һәр вакытта да Ходай Тәгалә бәрәкәт бирсен. Рәхмәт сезгә бараза. Тирә төбәкләрнең тарихын барлаучы күп санлы китаплар авторы Фәрит Вәлиевкә сүз бирәбез. Рәхим итегез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Җәмәгать, мин кагазны чыгарыйм әле, моны теге хәтердә генә калдырып бетерә торган түгел, шуңа күрә цифрлар, еллар. Миңа кыскача гына Камышлы авылының тарихы турында сөйләп үтәргә кушылган иде. Камышлы авылының тарихы безнең районыбызның бик күп авыллары белән бергә башланган. Хәзерге Кукмара районының авылларының башы 1600 елларның башында тора. Аңа кадәр безнең булган авыллардан менә бөтен Кукмара районын алсак, бер өлге авылы гына Казан ханлыгыннан калган дип килә, документаль расланган. Башка авыллар барысы да менә шул 1600 елның башында нигезләнә. Ни өчен дигәндә, безнең төбәк, менә хәзер безнең район урнашкан җир, элекке заманнарда бер яктан Казан өязенең шигенә туры килсә, икенче яктан Вятка провинциясенең шигенә туры килә. 1600 елның урталарында әле менә Вятский Поляна шәһәре урында булган Вятский Поляна авылы, ул булган инде Вятка провинциясенә кергән. Шул ук вакытта әле Казан өязе бу безнең җирләр дип, ул вакытта Вяткадан да килеп налог алып киткәннәр. Казанда килеп налог алган. Шуңа күрә без шигендә урнашкач, бу тирәдә авыллар бик урнашасы килмәгән. Монда бит ике тирен салдыралар бер юлы. Тегеннән дә киләләр, мондан да киләләр. Әгәр дәгән налогны бирмәгән очракта,
5-6 кешене заложник итеп алып китеп Казанга, зинданга ябып куйганнар даган, алып килеп акча түләгәнчә алар шунда утырган. Менә шундый хәлләр булмасын дип, монда безнең авыллар бу тирәдә шуңа күрә бик соң гына барлыкка килгән. Инде авыллар булмаган дигәч тәген, бу урында барыбер бит менә авыл килеп урнашырга җайлы гына урыннар да булган. Ул урыннар пустыш дип аталган. Ул заманда җир эшкәртү хәзерге шикелле менә басулап булмаганлыктан авыл булып берничә гаилә килеп утыргандагын авыл булып инде яши башлап шунда 3-4 ел эчендә иген игеп басуның бөтен ашы беткәннән соң икенче урынга күчеп китеп менә шулай итеп дөресен генә әйткәндә чигәннәр шикелле авыллар күченеп йөргән. Инде 1600 елның башында патша хөкүмәте безнең Казандагы воеводалар бу эшкә инде бу эшне бетереп, халыкны ныклап урнаштырырга исәп тотып, бу тирәдәге бөтен менә бу бушлык җирләрне авыл булырга тиешле урыннарны исәпкә алып, Казан артындагы авылларга, анда яшәгән кешеләргә грамоталар биргәннәр. Менә бу урынга барып урнашасың икән, син монда килеп утырдың, без сиңа грамота бирәбез, син инде бу елда налогыңны түли башлыйсың, бу җир синеке дип. Шулай итеп 1620 елдан башлап безнең район Казан ягыннан килгән Казан авылларыннан килгән халыклар исәбенә монда авыллар барлыкка килә. Бу 1700 елларга кадәр бара, сразу гына бер ел эчендә генә килеп утырмый халык, бер елны, бер авылны нигезләр, икенче елны, ике авылны, икенче авылны, ошамаса китеп баралар, өченче урынга менә шулай итеп йөриләр. 1678 елда безнең бу төбәктә иң беренче перепись ясала. Менә монда нинди авыллар бар, ул авылларда кемнәр яши, иң беренче перепись алына. Бу бөтен Россия буенча безнең төбәктә дәген шулай була бу. Әлеге перепистә күренгәнчә, менә бу Камышлы авылы, ул вакытта Ыштырма буендагы авыл, икенче исеме Камышлы дип 1678 елда язып куела. Ул елда авылда барлыгы 11 хуҗалык исәпкә алына. Менә 1678дә монда 11 хуҗалык булган. Шул 11 хуҗалыкның тагын бер хуҗалыгы Шигайка, Пашинагында, менә Шигайка дигән авылда әле бер хуҗалыкны анда да җире булган. Димәк, ул башта Шигайкага килеп утырган, аннары гына Камышлыга килеп күченгән була инде. Бер хуҗалык Ямышка авылына күченеп киткән. Монда җире, налогы монда, үзе Ямышкага китеп барган инде ул үзе. 3 хуҗалык Камар ягына ук чыгып китә, хәзерге Чаллы якларына. Менә шуңа күрә бу перепистән күренгәнчә, әле безнең Камышлы авылы 1678 елда яңа формалашып килә. Яңа менә авыл урнашып, авыл киләсе кеше килеп, китәсе кеше китеп, инде Камышлы авылы булып яши башлый. Нәкъ шул вакытта гына. 1711 елда Камышлыда инде 11 генә хуҗалык түгел, 19 хуҗалык исәпкә алына. Бу 1711 ел Петр I патша хакимлек иткән чорлар халык өчен иң авыр, менә безнең Россия тарихында иң авыр вакытлар була, чөнки ул вакытта армия төзер өчен акча кирәк, Петербург шәһәрләрен төзер өчен акча кирәк, бөтен нәрсәгә акча кирәк, акчаны кем түли? Гади крестьян. 7 кат тиресен салдырып, гади крестьянның налоглар шундый түли алмаслык налоглар салып, халык моннан күченеп, качып китәргә мәҗбүр була. Кая качып китә? Башкорт якларына. Башкорт якларында әле ул налоглар түләү яңадан 100 елдан соң гына. Булар шуңа күрә тегән налог түләмәсен өчен инде шиштит туеп, анда буш җирләр күп, халык качып китә. Шуңа күрә менә 1716 елда авылда 19 хуҗалыктан 11 елда булган нибары 12 хуҗалык кына кала. 8 хуҗалыкның 32 кешесе күтәрелеп чыгып чаба башкорт ягына. Бу бер Камышлыда гына түгел, бу тирәдәге бөтен авылларга да хас, хәтта татар авыллары гына түгел, урыслар да кача, удмуртлар да кача, марилар да кача, ярты халык безнең башкорт ягына качып бетә. Тик инде ул качкач анда хөкүмәткә бит тагын акча керми, налог юк. 1730 елларда ул халыкларны солдат командалары барып, бөтен башкорт
җирен әйләнеп чыгып, мәҗбүри явышта кире үз авылларына кайтып утырталар. Киткән халык кире кайтып утыра мондан соң. 1742 елда патша указы чыга мәчетләрне җимерергә дигән. Ул елда Камышлы мәчете җимерелә. Ул җимерелгән вакытта, шул 1740 еллар уртасында, монда 15 хуҗалык барлык булганы билгеле. 1752 елда инде Камышлы авылының халкы моңарчы ясак түләп килгән булса, ул теге менә җир өчен налог түләп килгән булса, аннан соң аларны лошманлыкка кертәләр. Лошманлык нәрсә ул? Армия, флот өчен безнең флот төзер өчен кирәк була кораблар төзү. Ул кораблар төзер өчен яңадан кирәк кемнәр? Буш эшчеләр. Менә шул кораблар төзү өчен буш эшчеләр кирәк булгач, халык кертелә лошманлыкка. Һәм 100 ел буе 1850 елларга кадәр авылдан билгеле бер күләмдәге сандагы кеше елга, мәсәлән, 4 кеше, 5 кеше урманнарга барып, хөкүмәт күрсәткән урманнарга барып, ел әйләнәсендә урман кесеп, Казанга ташырга тиеш булган. Менә шулай итеп халык эшләгән. 1767 елда менә бу Лошман авылларының мәгълүматлары бар, кайда мәчет, кайда юк икәнен. Камышлы авылында әле мәчет булмый. Чөнки 1742 елда булган мәчет инде күрәсең чиргән, яңаны саларга рөхсәт юк. Шуңа күрә бу теге авылда мәчет юк дигән сүз, җәмәгать әле ул авыл динсез булган, мәчетсез торган дигән сүз түгел. Ул вакытта барыбер халык хитрит иткән үзенчә, манарасын куймыйча гына йорт салып куеп, шунда мәчет итеп тотканнар. Бу теге мәчет юк дигән сүз әле дөм мәчет булмаган дигән сүз түгел. Инде имамларга килсәк, безнең 1830 елларга кадәр авылда кемнәр мулла булып торган, имам булып торган турында мәгълүмат юк. Чөнки 1828 елда патша хөкүмәтенең указы белән, дини нәзарәтнең указлары белән авылда булган муллаларга метрика кенәгәләре алып бару, ул метрика кенәгәләрендә кем туган, кем үлгән, кем никахлашкан, кем аерылышкан, менә шуларны язып бару эше бер куела. 1828 елда бу. Инде метрика кенәгәләре чынлыкта җыелып бара башлый 1830 елдан. Менә шул 1830 елда язылган метрика кенәгәләреннән без авылларда, шул исәптән Камышлы авылында да кемнәр имам булып торганлыгын белә алабыз инде. 1830-1853 елларда Камышлы авылында имам булып Гыймран Зәйнәгабдин улы тора. Гыймран Зәйнәгабдин улы. Ул 1853 елда 55 яшендә холерадан үлеп китә, вафат була. Алдан ук әйтеп китәргә кирәк, менә бу 1830-1930 еллар аралыгында шушы 100 ел эчендә авылда имам булып бер генә нәсел кешеләре тора. Улдан улга күчеп менә шулай итеп бер генә нәсел кешеләре. 1855 елдан 1905 елга кадәр, менә 50 ел буе имам, хатип һәм мөгаллим булып Гыймран Зәйнәгабдин улының улы Гайнан тора. Аңа елына 140-160 сум содержание билгеләнә. Ул содержание нәрсә дигән сүз? Патша вакытында имамларга, муллаларга җир бүлеп бирелмәгән. Әгәр дә син менә бу авылга килеп утыргансың икән, сиңа бары үй өчен генә пуҗым бирелгән. Менә шунда үй салып чыгасың дагын, калганын сине шушындагы халык туйдырга тиеш. Аңа 140-160 сум бирәбез, акча җыеп бирәбез дип, әле ул дөресен генә әйткәндә, бу акча бер кешедән аңа әйдә дип, менә хәзерге шикелле списоклар белән акча җыеп китерү муллаларга булмаган. Без сине содержать итәргә тиеш дип. Бундай очракта инде муллаларны ничек итеп яшәгәннәр муллалар, ашларга барган, садакалар, аннан соң курбан чалгач, Корбан тәкәсенең тиресе мәҗбүри рәвештә бирелергә тиеш булган имамга. Менә шулай итеп җыелган акчалар. Һәм аннан соң инде бит муллага содержание куйдым дигәч, аңа бит әле яшәргә дә кирәк. Соңгы чиратта ничек итеп аларга мәҗбүр була имамнар?
гүр сәдакасы дигән нәрсә була. Менә хәзерге районга кергән мәчетләрне тикшерә башласаң, бик күп жалобалар имамнар өстеннән, муллалар өстеннән. Менә гүр сәдакасын бирмичә, берәр атна күмдермичә торды. Аннан соң без аңа бер ат җиге ашлык алып бардык, бер бозау алып бардык, шуннан соң гына күмдерде. Менә шулай иттердек. Чөнки имамнар шундый хәлгә куелган, шундый мәҗбүр булган шулай иттереп алырга инде. Дөресен әйткәндә. Нинди юлдан булса да, барыбер халыктан үзенең акчасын җыеп алган инде. Аннан соң 1867 елда май айында 18-ндә янгын чыгып, авылның мәчете янып беткән. Менә анысы да бар. Һәм яңадан 4 ел үткәннән соң 1871 елда авылда яңа мәчет салынган. 1883 елда авылда инде 103 хуҗалык булып, анда 660 кеше яшәве билгеле. Бу елда инде авылда 2 кибет тә булган. 1892 елның 19 июлендә мәчет яңадан яна. Тагы яна. 1889 елда тагын бер икенче имам куела мәчеткә, инде бер генә имам булмый. 89 елдан башлап 2 имам, Мөхәммәд Зариф Гайнанов. 1908 елда имам хатиб итеп Әхмәт Фатих Гайнанов куела. Менә әйткәнемчә, шулай итеп 100 ел буена бер генә нәсел кешеләре алып бара мондагы дини тормышны. 1920 елларда Мөхәммәд Зариф Гайнанов, аның хатыны Гайша, Әхмәт Фатих, хатыннары Зәйнәп, менә дин әһелләре булу сәбәпле сайлау хокукыннан мәхрүм ителә. Бер яктан карасаң, нәрсә инде ул сайлау хокукы шулай бит. Сайлауга бармадан эш юк. Хәзер без булай да бармыйбыз. Дөресен әйткәндә, ул сайлау хокукы исеме генә, сайлау хокукыннан мәхрүм итү. Әгәр дә син аннан мәхрүм ителгәнсең икән, сиңа бик зур налоглар салына. Әгәр менә гади генә әйтеп әйтсәк, колхозчыга 5 тәңкә налог салынса, сайлау хокукы булмаган кешегә инде 35 тәңкә налог. Аерма зур бит. Сайлау хокукыннан мәхрүм ителгән кешенең балалары дәүләт органнарында, авыл советларында, мәктәпләрдә эшләргә тиеш түгел. Алар институтларга, техникумнарга укырга керә алмый. Менә аның шундый эскиләре бик күп. Алардан тыш 1924-28 елларда дин әһеле булып торган өчен бу инде безнең мәзин булса кирәк, Миннекәев Габдрахман һәм аның хатыны Хәмдия шулай ук сайлау хокукыннан мәхрүм ителәләр. Габдрахман ул үзе 20 елга кадәр 3 ел мәзин булып тора, мөтәвәлли дә була. Үзенең аты да булмаган ярлы крестьян, менә шул именно мәзин булган өчен хокукыннан мәхрүм ителә. Әле аның җитмәсә, ул Файз Рахман да 20-25 ел буена фабрикаларда, шахталарда эшләп йөргән кеше. Менә матди хәленә дә карамастан, шулай итеп дин әһелләрен җәберләү булган. Мулла булган Мөхәммәд Зариф Гайнановның 30 елларда барлык мал мөлкәте тартып алына. Улы Әхәт һәм кызы Разия укытучы булып эшлиләр. Үзен орлык, ашлык яшереп калу сылтавы белән ел ярымга төрмәгә утырталар. Монда сәбәбен тапканнар инде. Икенче мулла Әхмәт Фатих Гайнановның да 31 елда йорт-җирдә мал мөлкәте дә тартып алына. Кызы Хаят 27 елдан уже укытучы булып эшли. Аңа кадәр халык судында эш алып бара, но барыбер беренче тә алмый. Үзе судта эшли кызы. Моны шулай итеп мәхрүм ителә. Аңа карамастан Әхмәт Фатих хәзрәт имамлык эшен әле сугыш елларында да һәм аннан соң да алып бара. Мәчет совет власти органнары тарафыннан 1941 елда рәсми рәвештә ябыла. Сугыштан соңгы елларда 63 елга кадәр Әхтәмов Давыт Әхтәмов мәзин була, билгеле авылда шулай икән. Мәчетнең манарасы якынча 1962 елларда киселә. Ул вакытта клуб булып тора. Манара киселгәннән соң клубны күчереп салалар. Нәрсә була микән ул анысы күчереп салгач? Менә шу клуб булып тора, инде аннан соң яңадан алып китәләр дигән каядыр тагын. Или монда күчереп салалар клуб итеп. Башкалар инде
тарих буенча монда әйтеп киттеләр. Сорауларыгыз юкмы? Минем әйтеп китәсе килә иде. Менә авыл тарихы буенча бит инде безнең районда хәзер бик көчле эш бара. Авыл тарихларын язу, тарихларын туплау, барлау, бу эш инде Рәдиф хәзрәт бер 4-5 ел элек башлап җибәргән иде. Минем белүемчә, бүгенге көндә Камышлы авылының барлык переписләре, ревизский сказкалары алынган, кайтартылган, тарихи документлары кайтартылган бик күп. Аннан соң метрика кенәгәләре 1830 елдан башлап 1915 елга кадәр аңлашылды. Барбер халыкка хезмәт иткән инде ничек булса да. Нәре менә шу Алла бирсә, исән сау. Ай, бирегез. Миңа билгеле түгел шул. 62-нең бу ягын хәзер әйтәм. Менә миндә язылган буенча ямам. Менә генә тыңлап бетерегез әле. Мин бит 60-та туктап калдым мәчет мәнорасын кискәч. Инде миңа кадәр әйтелде дип. Совет менә мин белгәне. Совет заманында имамлык эшен 1960 еллардан Хәкимҗан абзый Мөхәммәтҗанов алып бара, 20 еллап. Ул имамлык иткән чорда халыкка хезмәтне Мулла Әхмәт абзый белән Гыйлметдин абзыйларда күрсәтә. Чөнки имам итек фабрикасында эшләгәнлектән гел кирәкле вакытка туры килми. Хәкимҗан хәзрәт 1989 елның язында вафат була. Аның вафатыннан мәчет ачылганчы авылга имамны күрше авыллардан китерәләр дигән. Дөресме? Халыкка кабат дин иреге бирелгәч, 1994 елда Камышлы авылында яңа мәчет төзелә. Әлеге мәчеттә беренче имам Заки Хадиев була. Буларын инде сезгә әйтеп үттеләр. Шулай бит кабатланып тормыйм. Тагын сораулар юкмы? Булдымы, абый? Дөрес, ярыймы? Аллаһның рәхмәте булсын, Фәрит әфәнде. Әле безнең бүген монда ближний зарубежьдән килгән кунакларыбыз да бар. Киров өлкәсе Ныкрат аланы район имамы, тарихчы, фотограф, китапханәче Зияддин хәзрәт Наҗметдиновка сүз бирәбез, рәхим итегез. Сәлам алейкум, хөрмәтле хәзрәтләр, Камышлы авылы халкы килгән кунаклар. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәрберләребезгә шушы җирләргә ирешсә иде. Күп авылларда булырга туры килде, әмма ни сәбәпледер үтеп киткәндә генә күрә идек инде. Камышлы авылында бик сирәк, бик аз булырга туры килде үз гомеремдә. Әмма шунсы гыйбрәт ни инде кызык, Камышлы авылының тарихына 19 гасырга менә шушы мәтрикәләрне тәрҗемә итә башлагач, аның тарихына кирип киттем. Менә кемнәр имам булуы турында Фәрит дустыбыз әйтеп китте инде безнең. Минем менә бу мәтрикәләр бит инде 1830 елдан алып барылган. Шушы мәтрикәләрдә имамнарыбыз бүгенге көндә загыз органнары нинди эш алып барганнар, шуны язып барганнар. Ягъни кемнәр туган, кемнәр вафат булган, нинди никахлар булган һәм аерылышулар турында. Шушы чыгышка әзерләнгәндә үзебезнең як белән бәйлисе килә бит инде. Никахларны карый башладым дагын. Бенәгәр халык авылы белән бәйләнеше ни дәрәҗәдә микән дип карадым да, оннан артык никах менә үзем тәрҗемә иткән никахларда бенәгәр белән бәйле булып чыкты. 1862 елда Камышлы авылының 25 яшендәге Фаиза Файзулла кызын Малмыш Иязевят губернасы Пенәгәр авылының 55 яшендәге Идрис Балтай улына никахландыралар. Идрис Балтай улы минем Мәфтуха әбиемнең бабаларыннан була. Тагын минем өчен бик кызык булып китте. Менә сезнең кайсыгыздыр туганнары безнең туганнарга килен булып килгән була бит инде. 1879 елда Камышлы авылының 19 яшендәге Махи Җамал Габдуллатиф кызын
Пенегер авылының 24 yaşındагы Сафиулла Муртаза улына никахландыралар. Муртазаныкылар минем бабай ягыннан, менә тагын туганнар. Әйе, күрдегезме? Ни кылар? Әйе. Һәм менә тагын бик кызык, бик гыйбрәтле, минем өчен бигрәк нәни Камышлы авылының мәзине бу 1898 елда Ахтәм Маннаф улы кызы 20 yaşındагы Зөләйханы Вятка губернасы Малмыш өязенең Яңа Пенегер авылына 35 yaşındагы Милла Садретдин Милла Нугман улына никахландыралар. Яңа Пенегер авылы Иске Пенегер авылыннан күчкән. Беренче имам булып, менә шушы 1900ләр башында Яңа Пенегергә Милла Садретдин килә. Милла Садретдин үзе Сәрдикбаш авылында туып үскән. Кайда белем алганын белмим. Менә шушыңа Камышлы авылының мәзин кызын никахландыралар. Бүгенге көндә Яңа Пенегердәге имам булып безнең Нурахмәт хәзрәт тора. Мөхтәриф Нурахмәт хәзрәт. Менә шул Нурахмәт хәзрәтнең бабасы Садретдин инде. Нурахмәт хәзрәтнең тагын ние хатыны җәмәгать ул инде исән түгел. Минем әни белән двоюродныйлар. Менә күрдегезме? Никадәр дәрәҗәдә бәйләнешле. Һәм менә карагыз, 1911 елда Камышлы авылының Шәрәфетдин Исмәгыйль улы кызын 20 yaşındагы Миңлеҗамалны Пенегер авылының 24 yaşındагы Сәүдәхәр Миңлемулла Минхаҗетдин улына никахландыралар. Бу Сәүдәхәрләр генә ту бик бай кешеләр авылда булалар. Минхаҗетдин уллары инде ни алар ның йортларын тартып алганнан соң авыл халкына зур хезмәт иткән, анда авыл советында урнаштырганнар, сепаратта шунда булган, китапханәдә шунда, кибеттә аларның йортларында урнашкан була. Бүгенге көндә бердән-бер йорт аларның ишек алдылары элекке шын таш белән җәелгән, теге элекке вакыттагы. Менә шушы Миңлемулла мин белүем буенча бүгенге көндә 30-нчы елларда алар раскулачивание вакыты булганда инде аларны авылдан сөрмиләр, ул үзе китә. Һәм менә шушы нәсел бүгенге көндә Үзбәкстанда яши, зур эшләр алып баралар, хәтта үзләренең аэродромнарына кадәр бар дип әйтәләр. Менә аның хатыны Камышлыдан булган. Аңлыйсызмы? Хикмәт нәрсәдә? Әйе. Әйе. Бер мәзәк бар. Әзрәк күңелле булсын өчен әйтәм инде. Китапханәләр ачылганнан соң Совет власты елларында инде ул шул вакытта булгандыр инде. Көн сайын бер кыз кич белән мин библиотекага китәм дип. Каядыр югала ди кич белән инде. Әнисе белми бит инде библиотеканың нәрсә икәнен. Бер көн әйткән: "Кызым, син көн сайын Биби Латифаларга барасың, ә ул безгә кашан килә?" дип әйткән ди. Менә шул Биби Латифалар бик күп булган башка авылларда, әмма безнең Камышлыда Шәмсин айлар күп булган. Бер генә авылның матрикәсендә дәген Шәмсинай дигән исем юк. Ә менә Шәмси Бану, Шәмси Җамал, Шәмсетдин, Шәмси Камар, Шәмси Сафа, Шәмси Вафа, Шәмсин айлар 183 мәртәбә телгә алына Камышлының матрикәсендә. Аңлыйсызмы? Шәмсинай исеме 8 мәртәбә телгә алына. Шәмсинай исемне кызлар тугач, Шәмсинай дип, Шәмси Камар, Шәмсинай бер ни инде ул теге. Бер уйлап карасаң, Шәмси кояш, Камар ай дигән сүз бит инде. 1830 елда никахларда Камышлы авылының зирагатчы Файзулла кызы Шәмсинайны Малмыш өязе Пенегер авылының зирагатчы Мөхәммәтгали Корбангали улына никахландыралар. Менә тагын бер Шәмсинай Пенегергә килә. Нинди хатын кызны роле һичшиксез бит инде. Һәм менә
бик сирәк кенә була безнең имамнарыбыз теге нинди гаиләдән дигән җиргә язалар гадәттә лашманчы, зирагатчы һәм башка бүтән бер нәрсә юк. Әмма безнең бердән-бер Камышлы авылының имамы мондагы халык катлавының нинди һөнәрдән булганын язып калдырган. Менә карагыз әле. Башка авыллардагы бар зирагатчы, солдат, мәзин, имам мысы аңлашыла. Башка авылларда. Әмма Камышлыда итек басучы Салахетдин, такта яручы Гыйләҗетдин, Мөхәммәд Кәримнәр, сәүдәгәрләр Мөхәммәд Гали, Тухфатулла, Әхмәтҗаннар, алтынчы Җәләлетдин, ямщик Әшрәфҗан, ямщик повозчик Ибрахим, тегүче Шаһимәрдән, дворник Зиятдин, сабанчылар аерым билгеләнгән, бакырчы Фәйзетдин, тимерче Шәйхетдин, балта остасы солдат Закир, сатучы Әгъзәм. Менә шулай тизеп киткән. Һәрберегезнең туганнарын, әби-бабаларын имам кайсы һөнәр иясе икәнен язган. Башка авылларда мондый хәл юк. Монда Мөхәндис Сафа, Кәтип Шаһидулла, Саббах Абдулгафарлар, мен кайберләрен әле әзрәк теге дин әһле булсам да аңлап җиткермим. Һәм менә Рәзиф хәзрәт белән бер көндә кайберләрен әйттек. Мөкари укучы дип әйттек бугайымы. Таҗир дигән сәүдәгәрне кайсында сәүдәгәр дигән, кайсында таҗир дигән. Мин сарыф дип укыдым, сараф дип аңлатты. Акча алмашучы дип беләбез инде. Мөхәндис һөнәр иясе, кәтип язучы, әптүкче Хайрулла бар монда. Әптүкне уллар белән инде нәрсә икәнен шулай бит. Сәях эретүче Газизулла. Менә күрдегезме? Кызыксынсагыз, әгәрдәген үзегезнең туганнарыгыз арасында үзегезнең нәселләрегезне, әби-бабаларыгызны кем икәнен беләсегез килсә, игътибар итәсез инде материкаләргә. Булар тәрҗемә ителгәннәр. Һәм менә аерылышулар турында. Шушы аерылышулар арасында шаһитләр була инде. Кул куялар алар. Я тамга салалар. Карагыз әле, тагын монда безнең имамнар нәрсә дип язган. Мамадыш өязының Камышлы авылының Мирский начальник Мөхәммәд Шәриф Әл-Мәмәт улы диелгән. Годовой начальник Мөхәммәдҗан Минекәй улы, Мирский айлык начальник Гыйсматулла Рахматулла улы. Менә десятник Абдуллатиф Ибрахим улы дие, сельский старшина Шәмсетдин Рафиq улы. Менә тагын безгә тарих өйрәнергә, буларның нинди кешеләр икәнен белергә, безнең бабаларыбыз түгел микән дип өйрәнергә тагын хикмәтле. Һәм менә материкалләр алар бөтен тарихны беләләр, бирәләр инде. Күп тарихны, чөнки кемнәр туган, кемнәр үлгән, анда хикмәт бик үминде, аны сөйләп бетерә торган түгел. Еш кына миңа китерәләр борынгы китапларны, карап чыгыгыз әле, анда нәрсәләр бар микән дип инде. Әле соңгы вакытта эшләтегез булу сәбәпле күбесенә игътибардагын итеп җитми. Менә ялгыш кына теге өстәлдә торган китаплар арасында әле мин карамаган бу китаплар Камышлы авылында туып үскән Халилулла кызы Өмме Камал әбидән калган дигән китапларыгыз Камышлының миндә тора әле, карарга кирәк дигән. Аңлашыламы? Менә шул төрле җирләрдән, төрле авыллардан, төрле ниләрдән элекке язмалар, китапларны китерәләр. Миңа нәрсәсе белән кызык, безнең төбәктәге халкыбыз, имамнарыбыз гади халыктагы нинди китаплар укыдылар микән, нинди дугалар кылдылар микән, нәрсә белән дини тормышларында нәрсә булган микән. Менә шул аларны карап чыгып, үземнең теге фикеремнән итемне язасы килә инде. Менә никадәр дәрәҗәдә тарих сезнең материкалләрдә кызыксыну өчен дип әйтәм инде. Шушы тарих белән кызыксынып, сезгә дәгән башка авыллардагы шикелле менә яхшы китаплар соңгы вакытта бик күп чыга бит инде. Бергәләшеп тырышып бер китап чыгарга кирәк сезгә. Аның инде тарихның төп өлеше, төп материаллары алынган бит инде. Аз гына тырышырга гына кирәк инде сезгә. Менә Алла бирсә, ансы дагын булыр.
Hayırlı selametli, hayırlı ömür versin Allah Teala. İlkinlerimizin tanışlığın versin. Şoşa jıyılışlarımız hayırlı olsun. Şehabeddin Merjani ismindagi Tarix institutining ulkan fanniy xizmatkari, tarix fanlari kandidati Milevşa Ramil qizi Gaynanovaga so'z beramiz. Milevşa Ramil qizi şuşu avulda 100 yıldan ortiq imanlıq itken hazretlerinin onığı bula. Hayırlı günler, muhterem konaklar, hazretler. Benim bugünkü çıkışım biraz tarih bilen de belli olacak. Şu an kadar bir bileyim belki sizge birlikte kızıklı olur. İkinci slaytım mümkün mü? Bizden Ferit Efendi aytib o'tgancha men de qisqacha aytayım. Bizim avul 18 asırda Orşa darogası boyunda urnaşa Orşa darogası ol bilan töbe yol Qozandan Orşa Mamadышка bara turgan yol. Hem 1742 yılda Елизавета I патша бикәсе ул чара указ. Bütün Qozan üyəzindəgi məşqlərini bitirəgə dibində. Hem şул vaqtda bizning Qozanda 536 məşqdən 418-i bitə. Hem şul 120 məşq bitə bizning Orşa darogası boyunca avullardan. İkinci slayd. Hem bu 1742 yılda bizim avulda 15 yurtda bular bir meşit, ol da bitken bular. Bunu Ferit Efendi aytdı. Mana bu indi Moskvada arxivda saqlana turgan dokument. Hem 1744 yılda indi çığa yana ukaz. Bu ukazda aytilgan bular. Eğer avulda ir sonu 200'den azraq bulsa, ol avulda solımı meşit. Ең мөһим шартлар була. Авылда 200-300 ир заты булуы мәҗбүри. Шуннан соң авылда бер рус, бер крәшидә булырга тиеш түгел, әгәр булса салымы мәчет һәм шул менә бу шартлар булган бу чакларда салымы мәчет. Әмма авылларда 200 ир заты булмый, чөнки авылда кеше әс була, һәм мәчет салынмый. Һәм мәчетләр булырга тиеш бардык агачтан гына. Агач мәчет бик тиз яна. Икенче слайдта. Һәм 1788 елда Екатерина II тәхеткә килгәч, ул Оренбург мөселман диние нәзарәтен гамәлгә кую турында указ чыгара. Бу указның мөһимлеге шунда ки, бүтән Россия империясында bu dünya nəzarəti barlıq müsəlman işçilərinin işlərin qarı kim bulura tiyiş mulda qoyda xaminçik salonlara tiyiş məscid hər bir mulla mənəmanda kilib birgə tiyiş bula imtihan anı birgən vaqtdagına ol avluna qaytıb bula imam xatib bula ola. Həm ikinci slaydka. Hem bizim Tataristan arxivində 1865 yıldan başlap namında bedemişlər soqana başlı. Bu bedemişlər Orенбург diniye nəzarətinə kitə. Hem namında indi hər bir tigi Mamaduş üyəzinin əsən yılğa volistində bulğan bütün oğullarının xalq sonu, iratlar, xatın qızlar kim bulan mulda, hem mullanın yazılgan bulan ukazı. Mesela bunda birinci oluşturma kalmışlığı, məşidi ol bula Saborni, hem bula Petivremenli. Sabor məşidinin mullası bulara deyiş bula İmam Hatip. Petivremenli ol indi anda bardık 5 vakit namaz gına okula. 5 vakit namaz okuğa məşiddə, anın mullası bardık bula imam gına, Яки müdəris. Sabor məşid ol Cemik məşiddə. Bunda indi bardık imam Hatip gına və xutbələr oxuy ola. Həm bardık imam Hatip gına beyləm namazlarını oxuy ola. Şu an kadar əmandi məşiddə beyləm xutbə oxulmay. Bizim avulda məşid bula Saborni 242 ir zatı hem 217 xatın qız. Əminə bunda kurşı itimgən biriznə qavunda 188 ir zatı hem 219 xatın qız bula. Bizim Mulla Gaynan Gümranov, İmam Hatip hem müəllim. Yani otağın okutada ola. İkinci slayd. Namda çığa mühim zakon.
Россия империясында 1829 елда шыға закон. Ауылда мәчет айрым бір план белән генә салына ала. Бу планның үзенчәлеге шунда ки, мәчет авылда башка йортларда 20 сажындан соң ераграк торга тиеш. 20 сажын ул якынча 42 метр. Һәм мәчетнең планы, аның озынлыгы теге нигез белән манарасы 25 аршыннан артмаска тиеш була. 25 аршын ул була якынча 17 метр. Һәм бу планы эшли руслар эшләр, һәм мәчетнең планы була харап җайсыз, уңайсыз, манара була бәләкәй, һәм ул тудыра бик күп ризасызлыклар. Һәм 1862 елдан соң чыга яңа закон, һәм мәчетнең планы үзгәртелә инде. Но бары бер сажыннар була бик мөһим. 1867 елда безнең мәчет яңгач, монда бөтен авыл яна мәчеткә түгел, һәм бары 3 елдан соң гына авыл халкы җыелып, мәчетне салдыра ала бары тик мулла гына, мулла бара диния нәзарәтенә, анда бирә бөтен документларны, хатларны, авылга кайтып эшли җыен. Җыенда безнең 200-дән дә азрак ирләр катнашырга тиеш түгел. Монда 242 ир заты катнаша, 88 йорттан һәм 76 кеше, анда бөтен фамилия исемнәр языла, бу хатны яздырып ала, һәм авылның старостасы була, Мотыйгулла Гениатуллин, анда теге үзенең имзасын куеп, мулла язып үзенең исемен, бу хат китә инде волостное управлениегә, аннан китә инде полицейский управлениегә, аннан китә губернское управлениегә, аннан китә инде диния нәзарәтенә, һәм кире бу хат әйләнеп кайта инде. Солдырга ярый дип. Һәм 1871дә безнең мәчет салына. Икенче слайд. Бу шулай ук архивта сакланган барлык ведомостьлар. Монда 1872 елда мәсәлән бар, анда ничә кеше яши, кем мулла була, аның указы. 87 елда, мәсәлән, безнең авылда 87 елда саны бик күп була. Мәсәлән, 428 ир заты яши, 376 хатын-кыз, 119 йортта. Монда балалар саны әле керми. Менә шул Березнәктә, мәсәлән, анда 367 ир заты һәм 101 йортта. Ул авыл бәләкәйрәк була, Камышлыдан. Мулланың жалованиясе була 200 сумга хәтле, Березнәк авылыныкы була 200 сумга хәтле. Ягъни бөрек жалование. Икенче слайд. Бу безнең авылның аерым бер картасы. Әйтеп үтәм, монда безнең була авыл. Менә бу сары ул йортлар, Әзәнгәр ул бакчалар. Тегендә Оштырма елгасы, анда була Тегербәнлек Меница, монда урманнар, җирләр, һәрбер теге крестьянның үзенең була теге эшләргә анда җире. Икенче слайд. Шулай ук белешмәләр. Менә монда белешмәләр ярдәмендә авылдан авыл санын белеп була, ничә кеше. Һәм 1878 елда шулай ук мулланың өендә була бәләкәй мәдрәсә, анда укый 40 малай һәм 40 кыз. Ирләр саны була 292, хатын-кызлар 217, 100 йортта. Березнәктә шулай сан бәләкәйрәк. Анда 188 ир заты яши, 219 хатын-кыз. Алар була күбрәк. Һәм 91 йорт. Икенче слайд. 79да инде мулла шулык була Гайнан Гыймыранов Оштырма Камыш авылында 242 ир заты. Икенче слайд. 1888 елда авыл халкы җыелып, ул яза прошение. Прошениедә әйтелә ки, анда ничә ир заты катнаша, ничә йорттан,
Һәм анда әйтәләр, указной мулла Гайнан Гымрановның улы Мөхәммәд 60 яшьтә булганга күрә, аның улы Мөхәммәд Зарифны икенче мулла итеп тәкъдим итәбез, чөнки ул белемле, Оренбург диния нәзарәтендә бөтен экзаменнарын биргән дип, шулай була хат һәм 1889 елның апрель аенда аңа килә инде теге разрешение булара икенче имам. Икенче имам ул шулай хөтбәләр, вәгазьләр сөйли алмый, бәйрәм намазын сөйли алмый, ул бары тик була ярдәмче генә. Төп имам хатиб була Гайнан Гымранов. Бары тик имам хатиб булган авылда мин сезгә әйттем инде, мөмкин соборный була, мәчет була. Икенче слайд. 90-97 елларда монда ике имам, мәсәлән, безнең авылда мулланың оклады була 200 сумга хәтле, Бирезнәкнеке була, ничәндә монда анда була ике имам, аныкы 295 сумга хәтле була зарплатасы. Әйтеп үтәм, Камышлы авылында бер вакытта да мулла бай яшәмәгән, ансы факт. Һәм бер вакытта да Россия империясы мәчет салдырга акча бирмәгән. Мәчет салдырга ярдәм иткән бары тик авыл халкы һәм бары тик бай мөселманнар. Бу хатта да языла. Шуңа күрә бу бик мөһим факт. Һәм мәчет һәм мулла ничек яшәгән, әйтеп үттеләр инде. Авыл халкының садакасы белән һәм аның булган җире, кайда ул үзе эшләгән. Ул булган тагын крестьян да әле өстәмә. Икенче слайдлар. Бу картаның төгәл датасы юк. Бу карта бара 18-нче гасыр 1920 еллар дип. Миңа калса бу карта 19-нчы гасырның ахыры. Менә монда безнең оштырма Камышлы авылы, монда Бирезнәк авылы. Бирезнәкнең исеме була Итенмәк Бирезнәк инде. Ул күпкә бәрә кирәк һәм һәр вакытта да Камышлы авылы урнашкан була төп юлда, ягъни төп юл, менә бу Орча юлы, ул уза Камышлы авылы аша. Бу бик мөһим бер, чөнки бөтен теге анда юллар, товарлар, кешеләр авыл аша узалар. Икенче слайд. 1892 елның июль аенда мәчет тулысынча яна, монда авыл яны бетә һәм 93 елда гына авыл халкы җыелып, менә монда хат яза. Без 427 кеше ирзаты дип инде теге җыелып, 127 йорттан 94 домохозяев алар имза куеп һәм бу хатны мин сезгә аңлаткача монда мөәзин белән авылның мулла бер кашан да мәчеттә азан әйтми була, мөәзин ул гына әйтә азан. Алар белән бергә кул куеп, бу хат шулай китә полицейскийга, волостное управление, губернское, шулай әйләнеп кайта инде. Бөтен бер була бик строго. Әгәр менә бу 200 сомнан да әзрәк кеше булса, авылда мәчет салырга булмый разрешение. Бары тик менә аннан артык булырга тиеш. Икенче слайд. 1917 елда була инде инкыйлаб. Бу бик авыр чорлар була. Анда инде мәчет ислам дине, ул аның ул инде кара душманнар, ул кеше саны булмый. Бөтен православие да, мөселманнар да, башка диннәр дә алар инде сәясәттән аерылалар. Һәм безнең авылда 1931 елда январь аенда була монда НКВДның теге указы буенча җыела список. Бу списокта авылда 409 кеше яза имза. Монда бары тик ире һәм аның тормыш иптәше. Монда балалар язылмый. 409 кеше. Һәм монда инде мулла Фатих мулла һәм Зәйнәп, аның тормыш иптәше Зәйнәп абыстай. Зәйнәп абыстай була Ишин авылына мәшһүр мулла кызы. Ягъни абыстай да тәстәкин була алмый. Бары тик муллалар нәселеннән килә торган кеше генә була абыстай, махсус укылган абыстай. Алар булар хукуксызлар. Бу инде эшкә алынмый торган кешеләр, налог күп була торган кешеләр, акчасы булмый торган кешеләр. Менә мондай булганда, мондай статуста алар булалар душманнар. Алар бөтен мал мөлкәте алына.
Алар, мәсәлән, Фатих Мулла, ул 27 елда мулла эшеннән ташлый. Но анда бөтен муллалар эштән китә инде. 27-28 елларда авылларда мулла булмый инде. Теге официаль указлы мулла булмый. Ул бара Кукмарага, анда эшли иң кара эшләрдә, иң әз акчага ипигенә алырлык булсы дип инде. Авыл халкы нишле вакытта указ килә, алар хукуксыз, мама бөтен өенә кереп белән тартып алалар, ташлыйлар. Зариф Мулла була инде 67 яшьтә, ул кала үйсез, яши землянкада, шундый урыннарда бик авыр хәлдә булалар. Икенче слайд. 31 елда инде Фатих Мулла, ул инде официаль рәвештә Кукмараның исполком ни белән сөргөнгә җибәрелә. Ул кулак тип инде була, бөтенләй кара дошман. Аны гаиләсе белән Северный крайга сөргөнгә җибәрәләр. Бу көндә административ аны үзәге Архангельск, анда эшли ул урман кисә. Хәтта Совет чорында чыккан язмаларда язылган иң авыр эш урман кисү эше дип язылган була. Ул шунда эшли 2 ел буе. Бары тик 2000 елда гына аның исеменә тегендә инде, кулак түгел дип әйтәләр инде, уже оправдание була. Икенче слайд. 33 елда ул кайта кире авылга, бу соңгы указлы мулла, бүтән анда муллалар булмый. Кире кайта авылга, аны ул шулай була бесправный, бесправный кеше була эшсез, монда була йортсыз. Алар инде өйдән өйгә бүтән буенча йөриләр. Һәм ул инде 34 елда яза прошениягә, монда игътибар итегез инде яңа лиф, ягъни ул яңада өйрәнгән була, инде монда иске татар теге язуы, гарәп язуы кулланмый. Яза хат, зинһар өчен минем дә хәзер бик теге авыр хәлем дип, монда хәтта мине бераз бирәм үзекләр. Зинһар өчен дә минем дә нәбәт бесправный нины миннән алсагыз иде ди. Чөнки балаларым бар ди, аларга кирәк ди, безгә кирәк, аларга кирәк ди яшәргә. Ләкин аңа килә отказ. Теге отказ була, һәм инде ул бер кая эшли алмый. Но опять-таки ул бара Кукмарага, анда теге кара эштә эшлиләр алар. Һәм монда соңгы аның була сүзе бу хатта: "Мин сездән үтенәм, балаларымны минем аркада авыр хәлдә буларын, искә алып та минем бетерегез ди." Бу эш әле була теге нидә? Бу дело була под запретом, була 2000 елдан соң аны укып була бу эшләрне. 35-тә аңа килә отказ. Юк. Анда була отказано нидә? В его прошении. Икенче слайд. Менә бу соңгы указлы мулла Әхмәт Фатих, аның хатыны Зәйнәп Бану абыстай. Зәйнәп Бану абыстай, мәсәлән, көргән укыган вакытта, бага сөйләгән вакытта өйдә хатын кызлары өчен бер кайда да калмый урын. Бөтен кеше тыңлый, аны багазин тыңларга килә. Шу диге була оста, матур телле абыстай. Фатих мулла бөтен хатта яза. Мин аларны укыдым. Мен бер качанда бай мулла булмадым ди. Мен ди ярлы бул, без ди башка муллалардан караганда ярлы булдык ди. Бу факт, мен бөтен архив эшләрен карадым. Һәм әйтә, аның иң бай әйбер аларның өйдә ул була китапханә. Анда була 13-нче гасырдан башлап, 1917ләргә хәтле чыккан китаплар. Аны хәзер көндә 8 нөсхәсе саклана кулъязма бүлегендә. Бары тик калганнары урлана, яндырыла һәм юкка чыган. Хәтта анда бик бай була әйберләр, китаплар инде. Икенче слайд. 1940 елның 3 декабрендә Камышлы авылында үткәрелә җыелыш. Менә бу мәчетне ябу буенча. Ул була беренче җыелыш һәм беренче җыелышта ук
235 кеше. Карады, нинди әз кеше була авылда. 1933-тә авылда яшәй 409 кеше, балаларсыз әле. Ә монда инде 40-нчы елда 235 кеше. Бу инде күпкә әз сон, күпкә. Һәм монда катнаша 158 кеше. Һәм бу 158 кешедән була анда собрание, мен аны укыдым. Кемдер анда әйтә, нәрсә кирәк эшләргә мәчеттән. 147 сразу бирә тавыш за ябырга мәчетне. 11 кеше воздерживаться итә. Муллага сүз хакы бирелми, ул берсе әйтә алмый. Һәм инде бер тавыштан мәчет ябыла. Анда була шундый теге үтенеч, мәчеттән эшләргә мәктәп, хотя бы мәктәп. Но Кукмара исполкома юк, мәктәп булмый сезгә. Клуб. Всё. Һәм 1941 елның гыйнвар аенда Фатих муллага инде килә намынды оповещение, что мәчет ябыла. Всё. Куйла имза. На бу мәчет 1894 елда салынган мәчет. Игътибар итегез әле. Ул 2023-тә генә әле сүтелә. Һәм нинди ни? Агачлар. Менә бу агачларны авыл халкы акча җыеп, Мише урманлыгыннан барып, алар урман сайлап алар. Анда әле бирмиләр бит, иң әйбәтләрен генә сайлап алып, теге үзара теге итеп монда салар мәчет. Бу аның соңгы манарасы. Ислам дине белән бәйле, безнең Россия империясында ислам дине, гомум муллалар тарихы һәм Россия империясы булганда да җиңел булмаган татарга, мөселманга. Чөнки һәрбер мәчет салдыру мулла эше имтихан булган, теге строго пат инде прицелы. Ә советлар власти килгәч инде бөтенләй бетәрәт. Анда инде совет власти урнашкач инде хәтта кеше дә үзгәрә. Менә шуңа күрә әйтәсе килә, ни дигән замана булуга карамастан, ни сәясәт булуга карамастан, иң мөһиме кеше булып каларга кирәк. Чөнки замана үзгәрә, кешеләр үзгәрә, архивта бөтенләй кала бит мәгълүмат. Кешеләр кала, шуңа күрә кеше булып каларга кирәк. Һәм мин уйлыйм, Россия империясында барыбер татарлар әле мәчет булдырганнар, салдырганнар, муллалар булганнар, имам хатиблар булган. Ә менә инде советлар властында инде Аллам сакласын иң авыр чор, дәһшәтле чор һәрбер муллага, һәрбер дини кешегә, мөәззингә бик читен була. Менә хәзер бүген юбилей 30 ел. 30 ел инде бик бәләкәй генә дата, бик бәләкәй бәйрәм. Миңа калса, безнең Камыш авылының менә безгә билгеле булганча 18-нче гасырда инде булган мәчете. Менә караса, нинди бәләкәй авылда булган мәчет. Вот. Шуңа күрә исән-сау гына мәчетнең тарихы озын булсын, мәчетләр ябылмасын башка, һәм безгә һәрберебезгә кеше булып каларга язсын бу тормышта. Бик зур рәхмәт сезгә. Аллаһның рәхмәте булсын. Хәзер сүз бирелә Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәте баш казые, Балтач районы имам мөхтәсибе, Бербаш авылы имамы Җәлил хәзрәт Фәзлиевка рәхим итегез. Аузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир рахим. Элхамдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу ала хайри халқи Мухаммадин ва ала алихи ва асхаби аҗмәгин. Азизин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Барыгызны шу хисаптан үземне дә менә бүген үзе бәйрәм, үзе вагаз кичәсе шушы җыелу белән тәбрик итәм. Ни өчен бәйрәм? Менә монда хуҗалык җитәкчесе булып эшләгән кеше әйтеп китте. Менә без 89-нчы елларда мәчетләр артыннан йөри башладык. 90-нчы елда Балтачның үзәк мәчетенә нигез ташы салу тантанасы булды. Анда 7 бабай чыгып намаз укыды. Алар арасында чыгып баскан кеше мин идем. 34 яшьтә, әле сиңа ничә яшь хәзер? Менә шул рәдифтән 2 яшь булганмын инде. Шунда булык хатлы халык җыелган инде Балтачның мәчет урынында. Шуның 90% Марат Гатовичны сүгеп тордылар инде. Районның шәсенә рәмитеп, шушындый зур мәчет сала. Менә шушы 6 карт үлгәченнән яңгыр пыскаклап торадыр я, октябрь еме, ноябрь еме, bir izin җәеп без 2 рәкәгать намаз укыдык инде, иң яше мин. Менә булар үлгәч, бу бер кемгә кирәк булмый дип. Менә ул вакытта мәчет төзелде. Бүтән җирдә диярлек моңа йөрүче булмый диделәр.
Hatta bizning Qonarda eng birinchi tuzilgan masjidlarning birisida tegi motor bo'lsin, kishiga kirib qararga motor bo'lsin, hatto tegi idarni botirib orada yurib turgan paraxotlar yasab qo'ydilar, tegi muzey. Mana Allohga shukr, bu so'zlar oqlanmadi. Biz tilagancha bo'lmasa da yuruvchi bor. Mana Baltashning shu vaqtda Maratlafish zo'r masjid soladi deb, bunda yuruvchi bo'lmaydiganda, ondan so'ng Baltashda 3 masjid tuzildi. Bu masjidning osti qozilib, Palupat va Nipamishini ishlendi. 18 ga 18 4 etajli yanqirma ishlendi. Mana Allohga shukr, Allohga baramiz. Mana Qamishli masjidine de Ziyatin Hazret qaraganda men ko'proq kelamiz, kelganlarim bor. Kelgan sayin nindidir bo'lsa o'zgarish. Hali bugun mana Radif Hazratga aytdim, masjidga kishi yurmayman, aytam, nishab deyi. Aytam bosqichina shiram o'sgan. Hazrat tirishadi. Mana Allohga shukr, mana masjidlarimiz ishli, bora, ham endi mana Rossiya imperiyasida tegi imamlarga o'xshab bo'linmagan, masjidlarga o'xshab bo'linmagan deb, mana bu Rossiya Federatsiyasida da naqshulay yo'q. Amma mana men ne uchun va'z kishasi dedim. Alloh taolaning Qur'onda va'dasi bor edi. Bitta yo'qqa chiqdi degan yerdan men hatto dinsizlar qo'li bilan masjidlarni oyoqqa bostiraman. Ondan so'ng da iymonga kelmasangiz, sizning ustidan zolim to'ralarni iriklitib qo'yarman deydi. Alloh taolo va'dasida turdimi? Mana bizning dunyo qoziyatda 6 rayon bor. Atna, Orsha, Ko'kmara, Baltash, Sobat, Tilashi. 90-yillarda, 89-yillarda shu 6 rayonda bir ishlaydigan masjidda yo'q edi. Mana bugun shu 6 rayonda 337 masjid ishlab turadi. Hukumatdan oqshada bo'linmadi. Mana bunda men aytam, qara bunda Radif Hazrat yangi ovul sola ekan degani, Radif Hazrat solmaydi, государственный programma deymanda kirganda so'ri yurtlar. Mana bir nendi государственный programmada qabul etilmadi. Masjid tuzilishi bo'yicha rayonlarda bir nendi yig'ilishda yig'ilmadi. Bir kichkinagina ovulda Filcharakushskiy punktmi, klubmi tuziy boshlasalar, hokimiyatda bir 10 tapqir yig'ilalar, ovulda bir 40 tapqir yig'ilalar, tuzilish borami, nishlarga deb, bunda bir kimni sug'ushi, bir kimni oshiqtiruvchi, bir nendi yig'ilish bo'lmadi. Ammo bugun 337 masjid oyoqda bosib qana turmay, qaysidir yanqirma qura, qaysidir zo'rayta, Allohga shukr, mana har masjidda deyarli eng suyundirgani ish bor. Mana shunga ko'ra, mana bu va'z endi. Ammo mana ikkinchi ulushi bor. Mana bunday so'ng almindan olda silovchi qiz bola aytdi. Ondan oldiroqda birsi aytdi, 30 yil bek qisqa umr deydi. Ammo mana men o'zimda 99-2004-yilda butun ovulning shajarasini ishladim. 227 xo'jalikning ishlab masjidga qo'ydim endi. Butunisini ishladim. Nanda shajara ishlaganda 100 yilda o'rtacha 4 bon olishini. Mana masjidlar tuzildik, masjidlarni ochdik 90-yillarda. Bizniki mana 92da ochildi bir bosh masjidda. Ko'kmarada eng birinchilardan bo'lib, Yuqori Shamardan masjid ochildi. Mana men onda da borganim bor. Bunda xayran masjidlar ochilganda kelganim bo'ldi endi. U vaqtda mana shunday yig'ilgan xalq, "Hoy, bizga lakmadi shul, biz o'qiy olmadik, biz bir narsadan ishlamaymiz" dedilar. Bilmaymiz dedilar. Mana 30 yilda bir bo'yin o'sib jetay. Mana bugun endi biz masjidlar ochgan zamondagi yoshlar atiyani bo'ldilar. Mana Radifning hozir 5 bolasi bor. Mana bugungi bo'yin biz bilmadik, bizga o'rgatuvchi bo'lmadi, bizga namoz o'qirga boruvchi bo'lmadi deb ayta olammi? Yo'q, mana sili bir bo'yin o'sib jetdi hozir. O'zlari bola o'stiralar bugun shu bo'yin. Ammo mana shu bo'yin bugun ondan so'ng da iymonga kelmasa, sizning ustidan zolim to'ralarni iriklitib qo'ygan Alloh taolo hali bizda aybattirak deb sanaymiz endi. Allohga shukr, mana do'ngiz bitdi. Nishata do'ngiz kompleksi deydi. Bizda da do'ngiz bor. Xo'jalikda da birinchi do'ngiz yoshlanmasangiz. Bunda da shunday bo'lgandir endi. Do'ngiz bitdi. Allohga shukr. Narsagina deb aytsalar da uramda ishib aunab yotuvchi yo'q hozir. Ellik
Урам тулы исерек балаларга мәктәпкә кереп әйтәр, тиң шунда ята, кайтып китти, без дәрестән чыгып әтиләрне кайтадыр. Җитәкләп. Хәтта мин бер башта үткәндә урамда бер тәмәке тартып күрсәк кирсәм, я берәр җитәкче әйтәм, бу безнең авыл кешесе түгел. Тәмәке тартучылар бар, әмма урамда кулына тотып тәмәке тартып торучы бик сирәк хәзер теге. Я эштә, я кашып, әмма мәчеткә намазга йөрүче. Менә шушы үскән яшь бурның хәтта бер яртысы йөриме? Юк бит. 25% булса да җомгага йөриме? Менә бер тыю юк. Менә монсыз генә күңелне нитә инде. Берсе шуңа күрә бәйрәм булса да, вагаз булса да, менә бу ягы инде без инде дуга кылыйк. Аллага шөкер, менә бетә дигән җирдән бетмәде бит. Аллаһның рәхмәте киң. Инде менә шушы җыелуларыбыз, шушы сөйләшүләребез, менә монда утырышларда зирәк, монда әби бабайлар да бардыр инде утырышлар. Малай белә киленгә көч җитми инде, шулай бит инде. Карт кешенең сүзе киринески акчасы шикелле үзе күп кыйммәте юк. Ну бит әзгенә аныкларга сүз төшүтә бит әле. Мәчеткә барганда аларны җитәкләп апарып, таравихларга апарып, җомга көннәрне белдертеп, әзрәк үзегез белгәнне дә, белмәгәнне дә, бигрәк тә хатын-кызлар сез инде. Сез бит белмәгәнне дә бик булдырып сөйлисез. Теге, менә аныкларны, менә тегез иң тыелган заманда да ипи салганда сәкегә утыртып куядыр иде әби. Иң беренче әлпи өйрәтәләр, аннары әбҗәд, аннары Ихлас сүрәсе Раббана, Әлхәм, аннары инде иманга тотыналар. Ул теге иман шартлай гына түгел инде, ул теге кем кала торырсың дип, шулындый җирләр дә бар бит аның. Озын юл иман. Мин аны өйрәнеп бетерә алмадым, мәктәпкә кереп киттем, анда теге ансын теге. Элек бит инде киңмендә ике фирештән бар, иманыма тансык диман, ул эшләре бар теге хәзер гыйбадәт ниде. Мугалим саниде язылган иман шарты гына түгел. Татарча эшләр бик күбие. Менә шул вакытта да өйрәттеләр. Ашарга утыргач кычкырып бисмилла әйттерделәр. Намазга азан әйткәч кычкырып дуга кыласые. Ашап бетергәч кычкырып дуга кыласые. Иштән генә укысаң сез аны укымыйсыз дип, ул кабул ителмидер. Менә бүген шуны монда утырыш абыстайлар, бабайлар, әбиләр эшләп була бит. Бүтән һөнәрегез теге шәһәрдән кайткан балалар оныкларыгыз ярдәмендә мәктәптә рус телен 4-кә укыган булсагыз, шуны 5-лелек итеп үзегезнең повышение курсларында үтәсез, рус теле буенча. Җәйкене бүтән эшләгәнчегез русча буенча повышение курслар үтәсез. Әз генә менә шулар белән эшлиге инде бүтән мөмкинлек бар бит. Лагерьлар эшләп тора. Мәчеттә кашан кисәң ачык, укытырга кеше бар. Менә шушының кадерен белсәгә инде. Менә мин 70-нче елны хәреф таныдым, 75-нче елны әбинең олы кызы үлгәндә, дәвап үлгәндә, әби җылым, күзем күрми дип, миңа Ясин укытты. Аның ничә хәрефе җиргә җиткәндер инде, мин 75-нче елны беренче Ясинне укыдым. Анда ул вакытта бәхәс барадыр, теге тәбәрәкә фәмән ямши дип укыйсымы, фәмән ямши дип укыйсымы, бүтән җирдә. Шуны беләсем килеп Балташка бардым. Нәрсә язылган шуны укырга кирәк дие Балташның имамы әйтә. Мин әйтәм, алайса бисмиллахны укып күрсәтә, бисмиллаһир-рахман. Анда бит мәйтәм арада алиф белән лам бар. Ишә бисмиллаһи әл-рахмани әл-рахими. Мин белмим инде. Аннан Казанда әнинең генәсе тора торган подъездда бер абыстай бар, аңа бардым. Ул әйтә, фәмәй дип укыла. Ясин сәламын каулан мирраббирахим мин ди түгел, мирраббирахим дип укыла. Нәрсә өчен укылганын белмим. Аннан Биектауда сеңдекәшләр янында бер абыстай бар дигәч аңа бардым. Ул да шулай укыла ди, ничек укылганын белмим ди. Сәрдәгәнгә бер елдан соң балга төшкәнем Шамил абыга. Аның әтисе Бүкәл мулласы, бабасы Кортчы булды бишидер. Сөйләшеп киттек тә, шушы мәсьәләгә кергәч, тетелеп беткән менә моның хәтигенә тәҗвид дигән китап бирде. Менә мин шунда күреп, менә шушы кагыйдә бар дип, менә мин бер хәрефне белер өчен менә Балташка бардым. Казанга бардым, Биектауга бардым, үзебезнең теге Павел Колянның теге алхимиге бар бит, башасыннан таба бөтен дөньяны илегез. Шуның шикелле янәшәдәге авылдан таптым. Менә бүген алай йөрисе юк бит. Ник кадерен белмибез. Нәрсә кымаша улый. Менә иң күңелне эрнеттергәне шушы.
bir söz әйткән кеше юк. Менә мин 72нче елда бабай үлгәч зиратка чыктым, кырыгына хәтле Коръан укыдым. Тәһарәт алып чыктым инде. 72нче елны. Мәктәптә дирекциягә чакырдылар. Син менә гарәп өйрәнәсең икән, туктат бу эшеңне дип. Директорга әйтәм, Балташта немец теле укыталар, әйтәм, туктатсыннар аны. Нишләп дип, причем монда немец теле дип. Әйтәм, алар фашистлар безнең илне басып алганнар. Аларның телен өйрәнергә ярый, гарәпләр безне басып алмаган бит. Нишләп гарәп теле өйрәнергә ярамый? Мине куып чыгардылар буны дип, бүтән бәйләмәделәр. Менә бүген бер сүз әйтүче юк. Инде менә шушы җыелуларыбыз әзрәк күзне ачылып, ана хатын-кызлар. Менә бүген күп хатын-кызларыбыз йөри, актив мәчеткә дә хатын-кызлар күп. Җомга көнне шундый обстановка тудырыгыз, сез аны булдырасыз бит. Ирләрегез моннан мәчеткә барып котылыйм дисен. Сездән була бит ул. Үзегез йөрисез, табында Корбан ашымы, авыз аштырасыңмы, мәчет тулы хатын-кыз. Җомгада ирләрегез юк. Менә хәтта җомга көнне шундый обстановка тудырыгыз, кашып котылсыннар мәчеткә. Инде менә сүзләребез дуга булсын. Менә монда бик зур рәхмәт, минем әйтәсе килә, менә монда тарихка бик зур урын бирелде. Безнең элекке имамнарыбыз турында бик матур сүзләр әйтелде. Менә аларны онытырга һич кенә дә ярамый. Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, шундый заман килер. Дин тотуытлы күмер тоткан шикелле булыр, тотсаң пешерер, ташласаң сүнәр. Ни сөенеш шул кешеләргә, кемнәр шул вакытта ислам динен дәвам итеп башкаларга тапшыра алсалар диде. Менә бүген кызганычка каршы бигрәк тә чит илдә укып кайткан яшьләребез арасында менә безнең имамнарыбыз турында төрле ямьсез сүзләр ишетергә туры килә. Менә аларга Аллаһның рәхмәте булсын, алар безгә китереп җиткерделәр менә безнең әби бабаларыбыз. Мин 86нчы елны Габдулхабзида укыдым Казанда. Өенә квартирына барып инде ул вакытта яшерни бит инде. Хәтта звонокта условный кайсысына кергәндә 300 звонок бирәсе, кайсына кергәндә 200 бер кысканы бу үзебезнең кеше килде дип беләләр. Шунда Коръан укытканда теге вакланда бирак утырган күк дигәндер. Мәйтәм Габдулхабзи бигрәк азаплыйсың инде. Безнең авылның фәлән имам булып йөрүчесе мәйтәм, булай да укымый бит әле дип теге. Шундыйрак сүз ишкәндергәнмен. Мин әйтә белем ничә төрле була ди. Мин эндәшмим, мин башлангыч була ди, урта була ди. Югары белем була, университет белеме була, академик. Менә мин 16 ел укыдым, академиясын бетердем ди. Менә син миңа килгәнсең икән, минем таләпкә җавап бир ди. Сезнең бүген авылда имам булып йөргән кешегезнеке дә күп маның белеме ди. Мин дәшмим инде. Аның белеме ди тамамланмаган бер класс ди. Менә беренчегә бала керә, яңа елга бөтен хәрефне өйрәнеп бетә. Шулай бит инде. Ана физика бирсәң физика, химия бирсәң химия, астрономия, нинди китап бирсәң шуны ниши ала. Укый ала, әмма ул китап ни өчен нәрсә турында сүз бара бер нәрсәдә? Шуннан өстәгә китереп суктык, ул бик каты. Бәхиллегем юк диде, берсе турында бер начар сүз әйтсәң диде, алар геройлар диде, бүген алар шушы шынап баралар диде. Менә шушы безнең, менә шушы улар булмаса, шул геройлар булмаса, менә бездә булмас, мәчетләрдә булмас, менә аларга Аллаһның рәхмәте булсын, аларны менә бүген бик матур тивискә алдыгыз. Сүзләребез аларның рухына бүген дуа булсын. Инде бездә менә калган гомеребезне Аллаһ риза булырлык итеп, бездән калган балалар безгә рәхмәт әйтерлек итеп үткәрергә Аллаһ Тәгалә барчаларыбызга да насип кылса иде. Тагын бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен, сүз биргән өчен Аллаһ Тәгалә җәннәтендә дә шарт насип кылса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Инде Ana müftiga gileytem idim eytem jibergan sayın xərifin vağaya deyip. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli Rafil İsmailoğlu, diniye nezarette hem şahsen öz isimimden sizge Kukmara rayonu Qamışlıoğlu məşidin tüzüdə hem məşidini maddi yaqdan təmin etib turuda yardım göstərtüyüz. Məhəllə turmuşunda aktiv qatnaşığız hem İslam dinini üstürüge kirtken sallı ülüşügüz üçün ulu hürmet bilen rəhmətimni jitkirəm. Rabbul gizə üzігizge, gailagizge, yakınlarıgızga, göngül tanışlığı, tən sələmətligi, bəxət, şadlıq, tevfiq, hidayət, uzun qamır nasip eyləsin. Qılğan izgilikləriniz üzgə mingi bilə qaytsın. İxtiram və izgi dağalar bilə müfti Kamil Hazret Sami Gullin. Amin.
Рахмат, бик зур. Рәхмәт. Әйдә, менә монда ике уртага басырыз әле. Нәзәрәткә Башкортстанның Дүртөйле районыннан бер хәзрәт килгән ие. 99 яшы, Усман хәзрәткә дие 100 яшым тулгач килермен дип әйткән идем, 100дә килеп буламы, юкмы дип баскычтан менә монда ди истәдер бик ваткан әле ди 100дан соң нишәтер дип менә шушы шул бик ваткан әле 99да 100дән нишәтер микән дип шул вакытларда да мәчеткә йөргә яшәсен. Хан Тимерхан улы, шул ук сүзләр инде. Алланың рәхмәте булсын. Менә әйт үзең кем икәнен. Шушы мәчетнең төзелгән вакытта строитель булып эшләгән, Алланың рәхмәте менә Рафил абыйска алды. Хәзерге көндә минем дә уңкул Алланың рәхмәте булсын. Бер төзелештә эшләгән, төзелеш институтын бетергән бер төзелеш институтын бетергән бер кеше әйтә икән. Мин ди икән менә сабый вакытында рәхәтләнеп йокладым, институтта калганда өлешчә йокладым. Хәзер институтта бетергәч, ул өйләрне кемнәр төзегәнен белгәч, якын бөтенләй качты дип әйтә. Мәчет әйбәт төзелгән тора бит әлеме? Йөз рәхмәт. Фирдаил Халит улы. Үзе бүген юк. Малайына бирәм. Казанга чыгып киттем диде. Безне кем каршы керсә? Рамилар шусын. Аңа бүләк тиеш инде менә безнең бит беренче вазифа иманны булып китәрлек итеп яшәү, икенчесе үзебездән соң үзебезгә караганда моның хәтлегенә булса да яхшырак балалар калдыру. Мондый нәшәлник малай иштереп калдыргач начар кеше булмыйдыр. Вазифасын үтәгән, мактау грамотасы тиеш аңа. Аллаһның рәхмәте булсын. Күпмара районы имам мөхтәсибе Радиф хәзрәт Тимергалиевка сүз бирелә. Рәхим итегез. Ярар, бисмилlah. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллах ва салату вассаламу аля расулиллах ва аля алихи ва сахби аҗмаин. Хөрмәтле Җәлил хәзрәт, Рафил абый, инде хөрмәтле җирлек башлыгы Фирдаил улы, Илнур хәзрәт, Фидер абый аксакалыбыз, хөрмәтле хәзрәтләр, абыстайлар, килгән кунаклар һәм инде әлбәттә үзебезнең авыл халкы. Бүген безнең менә әйтеп үтелде имамнарыбыз, шушы мәчетебезнең тарихы, әлбәттә 30 ел дигән сүз менә бер караганда әз шикеллек, икенче караганда күп шикеллек. Җәлил хәзрәтнең үзенең дә сүзләре бар. Менә мине гел искә алса да 60 яшьтә тулган һәрбер кешегә өенә барайдым юбилейда дие һәм һәрберсенә бүләк бирәм. Инде булды 60 яшь, ул вакытта пенсиягә 60тан чыгалар бит, мәчеткә йөрү вакыт, мәчеткә йөрергә кирәк дип әйтәдер инде. Хәзер үземә 60 тулып киткәч, бөтенесе яшь күренәләр, җәллим бармыйм ди. Шуның шикеллек. Аллаһның рәхмәте булсын. Менә Аллаһның рәхмәте булсын. Үзебезнең авылыбызның мәчете иң беренче менә шушы 94 елның 22 ноябрендә ул ачылса да, аңарчы үзебезнең авылда мәчет үзелмәгән, дин үзелмәгән. Аллаһка шөкер, халык инде иманлы булып яшәгән. Әлбәттә, менә искә алынды булгавыр чорларда, шулай бит авыр елларда гел бүген инде шундый матур бәйрәм, гел шушындый матур сүзләр генә әйтелер дип уйлыйсы түгел. Шулай бит аның һәрбер яхшылыкның, һәрбер матурлыкның артында ниндидер бер яманлык та тора, ниндидер бер караңгылык та тора. Без аны онытмаска тиеш. Әлбәттә, шул заманда хезмәт куйган хәзрәтләребезне һәм менә Зияддин хәзрәт әйтеп үтте, әле ул сүзне әйтмәде ул. Мин аны көттем, ләкин үзем әйтәм, шуңа теге ник әйтмәдең дип әйтмим. Шушы үзебезнең менә 100 елдан артык имам булып торган шушы нәсел, менә инде бүген Миләүшә чыгыш ясады. Шулай бит шушы тирәдә иң матур язучылар алар булганнар. Алар укымышлы, шул кадәр укымышлы муллалар, укымышлы имамнар булганнар. Аларның язуын танырга, укырга бик җиңел дип әйтә Зияддин хәзрәт. Шулай бит Аллаһның рәхмәте булсын. Һәм әлбәттә инде авыл халкы да чарасызлык булгандыр. Менә мәчетне ябуда, шулай бит шуңа күрә ул заманны күрдек, ул заманны ишеттек, шулай бит бәлки кемдер бүген беренче мәртәбә ишеткәндер. Без инде хәзерге көндә менә Фәрит абый да чыгыш ясады, менә Айрат хәзрәт тә монда
Алар безнең инде тарихчыларыбыз, Аллаһка шөкер, үзебезнең Кукмара районы мәчетләре тарихын без бардыйбыз. Мин аны группаларга да куйдым, үзебезнең авылның мәчет тарихында сез күрдегез. Анда укып алганда ул ничектер җиңел генә укыла, ләкин Миләүшә бүген бер әгәр дә инде сизгән булсагыз, шушының җанын тапшырырга тырышты. Шулай бит, ничек ул булган, ничек ул авырлыклар булган, ничек шушы авырлыкларга түзгәннәр һәм чөнки ул аның бабалары, шулай бит, Аллаһның рәхмәте булсын, менә чын мәгънәсендә җиткерде, ирештерде. Әле шундый бер фикер туды, Җәлил хәзрәт каршы булмаса, бәлки инде үзебезнең имамнар җыелышында да шулай бит, Аллаһ бирсә инде чакырып, бөтен район имамнарына да шушыны сөйләтеп, Аллаһ бирсә әле Саба районы мөхтәсибе дәмендә Айнур хәзрәт, бәлки инде күрше тирә районнарга да шушыны җиткерергә, ирештерергә кирәк. Һәм хәзерге көндә безгә никадәр җиңел, никадәр уңай, никадәр рәхәт шартлар тудырылган, Аллаһка шөкер. Безнең халык соңгы 5 гасырда мондый уңай шартларны күргән халык түгел. Шушы үзебезнең ханлыкны басып алганнан бирле безнең халык мондый рәхәтлек күргән халык түгел. Шуңа күрә Кавказ халкын күрәбез, Чечня, Дагестан, Кавказ халкы, алар ничектер горур, шулай бит, ничектер курку белмәс шикелле. Безнең халыкны гел, менә әйтте, хәтта без читтә яшәгәч, әле Вятка губернасыннан килеп налог җыйганнар безгә, әле Казан буяктан килеп, мәсәлән, безнең халык гел басылып яшәгән. Һәм хәзерге көндә менә шушының кыйммәтен белергә кирәк, шушының кадерен белергә кирәк, Аллаһка шөкер. Һәм менә үзебезнең мәчетебездә без шушы сөйнү, шушы сөйнешне күрәбез. Бу мәчетнең фотосы, бу 2015 ел, шулай бит, 2015, ягъни 2014 елның 22 ноябрендә без шушы мәчетнең 20 еллыгын үткәрдек. Әле ул вакытта мин дә яшел идем, бер шулай бит, зеленый диләр бит, шулай бит, без анда урамда, салкында да басып тордык, ләкин бүген көндә күрәбез, менә безнең мәдәният йортыбыз бар, шулай бит, үзебезнең җирлек башлыгыбызга да Аллаһның рәхмәте булсын, тырыша, тырмаша, шушы клубны шәтүчеләргә дә, шушы үзебезнең авыл халкына да, шулай бит. Моңа шөкер итәргә кирәк, мондый нигъмәтләргә. Һәм үзебезнең мәчетне менә монда инде имамнарыбыз телгә алынды. Мин инде Илдус абый шушы 94-кә кадәр булган имамнарны, мөәзиннәрне искә алмыйм, аларны без искә алып беттек, шулай бит, Аллаһның рәхмәте булсын. Менә сез дә әйттегез, җиткердегез, ирештердегез, без аны китапка да кертәбез, Аллаһ бирсә, аларның исемнәре кирип калсын. Чөнки алар да зур хезмәт куйганнар, шулай бит, чөнки ындыр табагында намаз укы булсын, зират өендә намаз укы булсын, ул алар өчен авырлык белән бирелгән, ләкин алар аны үтәгәннәр, шулай бит. Инде шушы мәчетебез салынганда, менә Рафил абый да әйтеп үтте, Аллаһның рәхмәте булсын. Хәтта менә безгә, безнең авылга бер нигъмәт буларак килгән җирлек хуҗалык рәисе, шулай бит, Аллаһка шөкер, шушы авылны тернәкләндергән, шушы авылдан инде барбер теге булсын, нәрсәдер оешсын дип, хәтта берсендә мәчеткә кереп утыргач, Илдархан абый белән иксерәттән утырдылар да, Рафил абыйның шундый сүзе, Илдархан, без бу мәчетне салганда монда кеше йөрер дип уйламаган идек, ди, шулай бит, Аллаһка шөкер, менә хәзер үзебезнең авылда, мин инде атап үтмим, ләкин нәселе белән безнең инде менә дин юлында йөрүчеләр, динне ирештерүчеләр, җиткерүчеләр бар. Әлбәттә, иң беренче Зәки абый искә алынды, шулай бит, Марсел абый монда, Әлфия апа монда, безнең нәсел дип әйтәм мин Зәки абыйны, чөнки Миньямал апа белән икесе. Миньямал апа инде ул элек укыганнарны бөтенесен ирештергән, җиткергән. Зәки абый инде мәчеткә килгән, азаннарын әйткән, ул вакытта 5 вакыт азанның, намазның нәрсә икәнен белүче дә юк. Хөрмәтулла абый гел искә ала торган иде, Зәки абый кайта торган мәчеттә, мин Миньямал апага да белем алырга менә идем, чөнки аның да бер тәргеше булган Хөрмәтулла абыйга. Кайсыр кызны диде Байрушан апа, шулай бит, кайсыр кызнымы кияүгә биргәндә, нәрсә дәшәгәндә, мулла эзләп киттем, авылдан авылга ди, авылдан авылга, шуннан таба алмагач, аптырап теге Киндеркүлдән каяндыр табып алып кайткан инде, Аллаһның рәхмәте, йөри торгач, ләкин Хөрмәтулла абый шундый кеше, ул сабыр, ләкин барбер эшеннән кайгыра, борчыла торган кеше. Нишәп соң без эзләп йөрибез дип, шуннан үзе укый башлап, менә үзе өйрәнеп, үзе тотып, Миньямал апага менеп укып, шуннан Зәки, без Зәки җизне дип әйтәбез, Зәки абый кайтып кергән, шулай бит. Зәки абый кайтып кергәндә, Миньямал апа сорый икән инде, кеше бар идеме дигәч, өчәү булдык дип әйтә ди. Мин булдым, Зәки булды, үзем булдым дип әйтә ди. Шуның шикелле Хөрмәтулла абый да гел шул сүзне әйтә ди, Аллаһның рәхмәте булсын. Менә мин инде үзем Хөрмәтулла абыйдан алып калдым шушы эшне, бер караганда, әле барбер нәрсә дип әйтсәк тә, Хөрмәтулла абый 13 ел дәвамында шушы мәчеттә, шушы мәхәлләдә үзенең эшчәнлеген алып бара, шулай бит, җил, давыл, буран, нәрсә генә булмасын,
барбыр шушы хезмәтен куйды, тырышлыгын куйды. Аллаһка шөкер, азанын яңгыратты. Бөтенебез аның азанын яратадыр ик, шулай бит. Ай Аллаһга шөкер, хөрмәтле абый, азан әйтсә инде эшләрен ташлап тыңлыйдыр ик, Аллаһка шөкер, шулай бит. Һәм менә шушы хөрмәтле абый имамлык иткән чорга шушы аралыкта булды безнең Нурисам хәзрәт. Ул бүген кайта алмады, сәламнәрен җиткерде. Аны китерде инде безнең авылга Сафиуллин Рауил абый, шулай бит. Ай Рауил абый, Аллаһның рәхмәте булсын, урыннар җәннәттә булсын, шулай ук. Ул инде шушы авылда дин булсын дип, Нурисам абыйның вакытта шәкерт вакыты булган. Ул шушы авылга килеп, безгә иң беренче әлифне таяк итеп танырга өйрәтте. Шулай бит, Аллаһка шөкер, без инде күбебез анда укырга йөрдек. Безнең дә кичкенә чакта, менә Җәлил хәзрәт әйтеп үтте, безнең кичкенә вакыт, безнең буын, Аллаһка шөкер, ул инде безгә дин сабагы бирде. 2 ел килдеме ул, или ничектер сезонны килдеме, сез аны яхшырак беләсез. Ул шулай бит, ул 96-97ләр дип беләм инде мин. Шуннан үзебезнең авыл егете менә Расул хәзрәт дип әйтәм мин гел. Шулай бит, Расул хәзрәт, Аллаһка шөкер, менә Мөхәммәдиягә барып, анда белем алып, шулай бит. Аннан инде үзенең иптәше Радик хәзрәтне ияртеп кайтып, менә Радик хәзрәт безнең авылда шактый гына шулай дин үсешенә зур өлеш кертте, шулай бит. Һәм гомумән Баймиевлар нәселе безнең авылда дин үсешенә зур өлеш кертеп, хәзерге көндә дә Аллаһга шөкер, балалар, оныклар белән бергә намазлар укып, шушылай зур терәк алар мәчеткә, мәхәлләгә. Шушы заманда менә без инде яшьләр мәчеткә килеп, йөреп, шушында катнашып, Аллаһка шөкер, шушы мәчетне безне җанландыруда, шушы мәчетне безнең эшчәнлеген алып баруда, Аллаһка шөкер, инде үзебездән дә өлеш кертә алдык. Хөрмәтле абый, инде ул шушы мәчет өчен bütün нәрсәне тырышты, эшләде, хәтта үзенә күрә тәхәрәтханә дә эшләп куйган иде, шулай бит. Ярак юл менгәнчә тәхәрәте бузыла торган булгандыр инде. Ләкин үзегенә, аңа үзенә генә күргән насыйп булмады, аны күрәсез. Артта без инде ян кырма эшләп куйдык, шулай бит. Ул 14нче елда инде хөрмәтле абыйның вафатыннан соң булды анда. Тәхәрәтханә дә бик уңайлы хәзер безнең, Аллаһга шөкер, ашау, эчү әзерли торган бүлмәдә бар, шулай бит. Укыта торган бүлмәдә бар. Бәлки инде кемнәрнедер исемләп тә искә алмыймдыр, шулай бит. Менә укыту мәсьәләсендә, укыту мәсьәләсендә абыстайларыбыз, Руфия абыстай булсын, шулай бит. Аллаһка шөкер, менә bütün эш, bütün хезмәт ул бара. Фақат килергә кирәк, балалар белән эшләү мәсьәләсендә дә, балалар белән дә эшләнә, балаларга да инде Аллаһка шөкер тәрбия бирелә, шулай бит. Аларга да дини тәрбия бирелә. Менә бүген дә инде Минзил апага, Эльмира апага Аллаһның рәхмәте булсын, шунда чыгып, үзебезнең башлангычта укый торган балалар, шулай бит, ничек матур итеп чыгыш ясадылар, Аллаһка шөкер, аларга да шушы тәрбия бирелә. Инде мәдәният йортыбызда ачык. Шуңа күрә бу мөмкинлекләр безнең өчен тудырылган икән. Инде алдагы көндә дә менә хәзер шушы эшне авылда инде алдырып китте Илнур хәзрәт. Аллаһка шөкер, бик матур гына эшли, шулай бит. Баскыч төпләрендә үз кулы белән үзе эшләп әле яңартты, шулай бит. Аллаһка шөкер. Инде тәрзә, йөзекләре дә алмашында күрдеге, шулай бит. Аллаһка шөкер. Әлбәттә, монда һәрберегезнең тырышлыгы, һәрберегезнең эше, һәрберегезнең хезмәте. Менә залда кем генә утырмасын, кемне генә менә авылдашлар күрмим. Һәрвакыт сездән инде ачык йөз, шулай бит. Һәрвакыт сез ярдәмчел, һәрвакыт сез инде уңай караш мәчетебезгә дә, дингә дә. Инде Аллаһ субханаһу ва тааля ил көннәребезне тыныч кылсын, шулай бит. Менә шушы сугышлар бетсен. Инде үзебезнең авылдан да егетләребез китте, үзәкләр өзелде. Үзәкләр өзелде, үзләренә дә инде яздым, хәлләрен белешеп торам, ләкин әле хәбәрләре дә юк. Менә берсенең шуңа күрә Аллаһ Тәгалә инде исән-имин кайтуларын насыйп итсен, шушы егетләребезнең дә, шулай бит, Аллаһ бирсә. Менә шу булган нигъмәтләрне күрә белеп, әлбәттә инде матур итеп, күңелле итеп яшәргә безгә насыйп булсын, иншалла. Алдагы көннәребездә дә инде Раббыбыз Аллаһ Тәгалә менә шушы тарихны белеп, иншалла алдагы көндә инде җиңне сызганып, матур итеп яшәргә насыйп итсен, Аллаһ бирсә. Әле безнең планнарыбыз да бар, теләкләребез дә бар. Менә әйтеп үтте инде Зияддин хәзрәт тә, Фәрит абый да, тарихчылар алар. Шушы авылыбызның тарихы 1678 елдан 1915 елга кадәр безнең шулай бит тәрҗемә ителде. Bütün метрикәләре, bütün эше, менә Фөлөр абыйга Аллаһның рәхмәте булсын. Фөлөр абый тулысынча шушыны үзе күтәрде. Хәтта менә шушы тәрҗемә ул бушка түгел, берсе дә, шулай бит. Аллаһка шөкер. Шуңа күрә
ул тарих бар, анда утырып инде кызыксынырга гына кирәк. Миңа шушы кызыксынучылар кирәк, чөнки үзем дә әле кызыксынып китә алмыйм. Менә Айрат хәзрәткә мин ак көнләшү белән көнләшәм, ул кызыксынып китте, хәзер кирип китте баштан аяк. Туйыш мәчетенең имамы ул Айрат хәзрәт. Күрәсез инде бөтенлеге шулай бит үткәндә бик матур эшен дә алып бара, Аллага шөкер. Һәм тарих белән дә бик кызыксына, үзенең нәселләрен табып бетерде, әллә кайларга чыкты. Шуңа күрә иншалла безгә дә насыйп булсын шушы үзебезнең авылыбызның тарихын барларга. Дин, дөньяви, алар бергә, шуңа күрә дин ул тәрбия, ул тәртип. Ничектер намазга бастың да дөньядан ваз кичтең түгел, юк. Шушы дин ул дөнья белән бергә үрелеп бара. Ягъни инде дөнья ул шушы дин яшәү рәвеше, инде Аллаһ Тәгалә шушыны аңлап, һәрберебезгә менә 5 вакыт намаз әһелләре булып, ураза, закат, хаҗ әһелләре булып, иншалла Аллаһ Тәгалә каршына кыямәт көндә барганда һәрберебезгә менә шушы авылдашлар бергә матур итеп Аллаһ хузурына кирергә һәм инде иншалла җәннәтләрен сөйнеп каршыларга насыйп итсен иншалла. Аллаһның рәхмәте булсын. Һәм үземнең дә инде бераз рәхмәт сүзләре әйтәсем килә, чөнки үзебезнең инде шушы авылдашларыбыз, үзебезнең егетләребез шушы мәчет эшчәнлегендә зур өлешләрен керткән, тырышып йөргән. Ләкин аңарчы инде җирлек башлыгына сүз бирәсем килә, чөнки мөфтиебез исеменнән безнең инде рәхмәт хаты тапшырылды. Шулай бит, шулай безнең район башлыгы исеменнән дә рәхмәт сүзләре бар. Шулай бит, Аллаһка шөкер, аны да инде тапшырып үтик. Ярар, әйдә, нәрсә дип әйтәсең? Инде үзебезнең җирлегебез исеменнән мәчетебезгә бүләк тапшырып китәсем килә. Инде хәзрәт чыгылса ие. Безнең мәчетебез шул яши. Инде мәчетнең бер матур булып дога булсын дигән. Шул рәхмәт. Икенчесе безнең инде безнең районыбыз башлыгы Сергей Дмитриевтан тапшырып китәсем килә. Безнең Сәгать йөри дә авыл советы бирүгә карамый. Әле дөрес йөридер әле ул. Шул безнең менә шушы авылыбызда, шушы авылыбызда безнең инде менә гел ярдәм итеп, гел шушы авыл өчен борчылып яшәүче аксакалыбыз бар. Безнең аны шуны менә безнең Хасим улы Флүр абзыебызны шакырып калабыз шушында бирегә безнең. Шулай. Шуңа безнең бу бабайыбызга өлкән кешебез инде, без аңа бик хөрмәт итәбез, барыбыз да уртага чыгалы Флүр абый. Безнең районыбыз башлыгы исеменнән аңа рәхмәт хаты, мактау грамотасы алып кайтты. Һәм инде бүләк менә нәрсә дип әйтик? Менә шушындый өлкәннәребез күбрәк булсын ие безнең. Борчылып яшәүче, менә безнең әле аның белән эш исәләребез күбейме бабай? Әкрен генә безнең менә авылга менә һәйкәлне кайчан булдырабыз, һәйкәл булдырабыз дип бик борчыла. Менә аны Алла бирсә планлаштырабыз, шулай бит булдырырга. Бу инде безнең мәктәптә безнең инде кыенлыклар туган ие, безнең санэпидстанция таләпләренә туры килмәгән вакытта туры китерергә дә менә күпме көчен кертте шушы бабайыбыз безгә. Күпме генә хөрмәт, иң шин мәгънәсендә безнең хөрмәт иткән аксакалыбыз ул безнең. Шуның өчен менә шушындый бүләкләп район башлыгыбыз бүләкләде. Кукмара муниципаль районы башлыгы карары белән Бирнәк авылы җирлеге Камыш авылының социаль көнкүреш проблемаларын хәл итүдә һәм дини-иҗтимагый мәсьәләләрне чишүдә актив катнашуы өчен Хадиев Флүр Касим улы мактау грамотасы белән бүләкләнә. Район башлыгы Сергей Дмитриев. Сезне өчен күңелдән котлыйбыз. Мен сөйлей белмим бит. Ярар. Йөрәгенә беләм иншалла. Аллаһ Тәгалә кабул итсен шул бирүләрегезне. Беләмсез. Аллаһ Тәгалә бирсен, мин бирәмен. Шулай. Рәхмәт. Шулай итеп безне төзәтеп торучы, юнәлеш бирүче кешебез син. Бик зур рәхмәт сиңа. Менә Мустафа абый. Ничә ел табыныз әйтәм монда. Үзебезнең әби бабайларының кемнән туганбыз, ничек килгән нәселне нитәргә калды шул кичә. Хәзер менә сугышта биткәндә
Soğuşta bitkenlerge pamit koyarga kirek. Mene bular sünnet olsa. Bizge mine Size bulursanız para alırsa. Mana şu ayttirip bizning Alloh bersa dekabr oyында o'zaro salom bo'yicha jiyilish bo'la. Shunda Alloh bersa barig'izda kelib qaror qilarmiz. Shundan so'ng niyatlarimiz deb turamiz o'zimizcha. Shu ayttirib shin ma'nosida durust bizning avulda haykalimiz yo'q, haykal bo'ldirga Alloh bersa ba'zini kutib olamiz. Mana bobay, quvvatlab aytasim kelar. Yaşayımız, kimden tuğan, koydan kilgen, bilmeyiz özümüzün edvebi bağlarımızda. Allah'ın bit belirge kirek. Menamında oturabız biz, bütünümüz tuğanlar. Vatanımız alışıp bitken evin tobuz. Әле бүген билгеле булды, Пенегердә дә туганнарыбыз күп икән. Менә, шуңа менә рәхмәт әйтәсем килә һәрбер килгән кунагыбызга, һәрбер авыл халкына. Безнең менә шин мәгънәсендә авылыбызда шушы авылның һәр әзгенә нәрсәгәдер булса үз көчен көткән кешегә рәхмәт әйтәсем килә. Шушы авылыбызның авылга таба барсынга булсын дип тырышуына һәм инде менә Абыстайларыбызга, менә Җәлил хәзрәт, сез дөрес әйттегез. Йөрисез, әйтәсез, апаларыбыз йөри, шунда шин мәгънәсендә һәм инде сезнең сүзне искә алып, киләсе җомгага теге мөхитне тудырасыз сезгә, ирләрегезне җомгада күргән насип булсын. Бик зур рәхмәт. Менә безнең Илнур хәзрәтебез яшь имамыбыз менә ул да актив катнаша. Радиф хәзрәтебезгә чиксез рәхмәтебез. Безнең нәрсәгә әйтәсем килә инде ул безнең bu көндә ничә кешебезне, ничә биш вакыт намазда хәлләребезне безнең хаҗга алып бара, гомрәгә алып бара. Бу бит үзе безнең авылыбыздан чыккан яшь егет. Бу безнең өчен бик сөенечле дип әйтәсем килә, сөенеч мондый Радиф хәзрәт белән өчен генә бары өчен булса да хаҗга барырга теләүчеләр бар дип әйтәсем килә. Чөнки үзе безнең егетебез гади. Шуңа ул безгә юнәлеш күрсәтә. Аллаһның рәхмәтләре яусын. 2013 елдан бирле менә. Ансын әйтәсе дә юк. Демография буенча да бөтен яктан үрнәк күрсәтә. 2013 елдан бирле менә үзенең 23 яшьтә шушы эшен башлап җибәрде. Хөрмәтле абыйдан соң, хөрмәтле абыйга чиксез рәхмәтемне белдерәм үземдә, гаиләләренә. Минем үземә никах укыган имамыбыз ул безнең. Без аны бик хөрмәт итәйек. Һәм инде аңа хәтле булган имамнар да алардан менә аңа тоже юнәлеш бирүче булган бит, шулай бит. Шуңа күрә һәрберебезгә менә дөрес әйттегез. Балаларга дөрес итеп тәрбия бирсәк, безнең авылыбызда шулай тагы да яшь имамнарыбыз, абыстайларыбыз булыр, һәм инде авылыбызның киләчәге булыр дип ышанып калабыз. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Хәзер инде рөхсәт итегез район имам мөхтәсибе буларак рәхмәт хатларын ирештерергә, чөнки шушы үзебезнең авылыбыз өчен зур өлеш керткән, шушы үзебезнең авылыбызда дин үсеше һәм гомумән иҗтимагый тормышта актив катнашкан үзебезнең авылдашларыбызга хөрмәтле Рөстәм Фирдаил улы, үзәкләшкән дини оешма Татарстан Республикасы Күкмар районы мөхтәсибәте һәм шәхсән үз исеменнән сезгә Камышлы мәхәлләсе тормышында күрсәткән тырышлыкларыгыз өчен чын күңелдән рәхмәтебезне җиткерәбез. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте булсын. Раббул Гизза үзегезгә, гаиләгезгә күңел тынычлыгы, тән сәламәтлеге, иминлек, бәхет, шатлык, иман байлыгы насыйп итсен. Әлеге сезгә эшегездә һәм тормышыгызда һәр вакыт уңышлар юлдаш булсын. Амин. Ихтирам һәм изге дугалар белән имам мөхтәсиб Радиф хәзрәт Тимергалиев. Шул ук рәхмәт хаты белән хөрмәтле Илнур Максум улы бүләкләренә рәхим итегез. Бу чараны оештыруларда менә Илнур хәзрәт инде Рөстәм бергә католик күңелле тулашка оештырды. Аллаһның рәхмәте булсын барлык оештыручыларга. Хөрмәтле Айрат Ваҗиддин улы бүләкләренә рәхим итегез. Айрат абый белән Азат абый алар шушы кемдер булса, Айрат абыйлардан чыгып алыңызлар, кем бар? Юкмы? Үзәкидә Игнат та юкмы? Ярат тапшырып. Азат Салих улы бүләкләренә. Азат абый менде. Иде Азат абыйга бирик бездә.
Монда мәчет хәзер күренми инде. 14нче елда шушы мәчетнең ян формалары, түбәләрен эшләү, бөтен эшен тышын шушы Азат абый белән Айрат абый менә бик нык ярдәмчеләр булдылар. Аллаһның рәхмәте булсын. Алар инде шушы эштә Аллаһка шөкер. Çünkü Ayrat abi ile Azat abi alır belgeyi de gel. Hürmetli avuldaşlar, hazır indi ruhsat etiniz менә үзебезнең мәхәллә, үзебезнең мәчет исеменнән рәхмәт хатларын тапшырганлык бирсә, Илнур хәзрәт. Рәхмәт хаты, хөрмәтле Зәки хәзрәт балалары һәм онуклары, үзәкләшкән дини оешма Татарстан Республикасы Кукмар районы Камышлы мәхәлләсе һәм шәхсән үз исемемнән сезгә Камышлы мәчете эшчәнлегендә керткән өлешегез өчен чын күңелебездән рәхмәтебезне җиткерәбез. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте булсын. Раббул Гыйззә үзегезгә, гаиләгезгә, якыннарыгызга күңел тынычлыгы, тән сәламәтлеге, иминлек, бәхет, шатлык, иман байлыгы насыйп итсен. Сезгә эшегездә һәм тормышыгызда һәр вакыт уңышлар юлдаш булсын. Амин. Марсила бәйдәйді. Шулай ук Хөрмәтулла хәзрәтнең балалары һәм оныклары дип. Альберт абый шәхәсе. Һәм безнең бүген менә шушы сугыш чорына кадәр, ягъни инде раскулачивание вакытына кадәр үзебезнең эшләгән имамнарыбызның оныгы дип әйтәбез, чыгыш ясады. Шулай бит шундый эштәлекле хат Миләүшә Рамил кызы. Аллаһның рәхмәте булсын. Аллаһның рәхмәте булсын. Һәм безнең балаларыбызны бүген бик матур итеп чыгышка әзерләгән мәктәп коллективына без инде шулай рәхмәт хат әзерләдек. Минзил апа. Илмир апага берекмәйдәгез. Илмир апа чыгып алыгыз. Аллаһның рәхмәте булсын. Һәм шушы бинабыз менә үзебезнең мәдәният йорты, Аллаһка шөкер, бу инде җирлек башлыгының тырышлыгы белән эшләнсә дә шулай бит. Монда инде хезмәт куялар. Үзебезнең мәдәният йорты коллективы Гөлүз апа, Миләүшә апа, Аллаһның рәхмәте булсын. Сезгә дә рәхмәт хаты. Камышлы авылы мәдәният йорты. Гөлүз апа, чыгып алыгыз, яме? Шулай ук рәхмәт хаты язылган дип әйтәм мин Рафагат һәм Рәйсә Тимергалиевларга. Шушы үзебезнең мәчет эшчәнлегендә актив тормыш алып бара минем әтияни, шулай бит, Аллаһка шөкер, аларга Аллаһның рәхмәте булсын. Ләкин үзләре инде әти монда икән иде. Ашка китәбез дигәннәр, китмәгәннәр, рәхмәт. Ой, рәхмәт. Хәмдә. Бас, бер фотога төшеп ал. Илнур белән кайчан фотога төшерсезме? Шулай ук шушында авылда хатын-кызлар белән актив эштә, гомумән авылның, мәхәлләнең эшчәнлегендә бик зур өлеш кертте безнең. Һәм хәзерге көндә дә кертә Руфия абыстай. Инде Аллаһ Тәгалә үзенә сәламәтлек, шифасын бирсен. Бераз ширләп авыртып та тора. Үзе менмәгәндер Руфия абыстай. Менмәдеме? Энҗе чыгып ал. Шулай безнең инде 10 елдан артык белем бирүче абыстайларыбыз бар. Бу мөгаллимә Гөлнадия абыстай һәм инде Рәйсә абыстай. Рәйсә апа Сибгатуллина мондамы? Рәйсә апа юкмы? Кая Гөлзат апа? Әйдәгез Гөлзат апа, Аллаһ инде Аллаһның рәхмәте булсын. Һәм хәзерге көндә Аллаһка шөкер мәчетебезне җанландырып, балалар белән дә эшләп, инде хатын-кызларга да белем бирүче
абыстайыбыз бар. Ул инде Фәнүзә абыстай. Шуңа күрә Фәнүзә апа, Аллаһның рәхмәте булсын. Һәм шулай ук яшь егетебез бар безнең. Аллаһка шөкер, бу инде безнең авылыбызга бүләк. Рамазан айында таравихлар да үткәрә, балалар белән дәши. Ул инде Ясир Алмаз улы. Бармы? Кемдер? Кадри апамы? Энесе монда бит. Монда түгелме егетләр? Киттеләр? Кайтып киттеләрме? Ярар, тапшырырбыз, Аллаһ бирсә. Шулай ук без инде әйтеп үттек, менә Нурислам хәзрәтне монда китерүче дип. Шулай бит бу Сафиуллин Раул абыйның шулай ук балалары һәм оныклары. Сафиуллин Раул абыйның бармы монда? Балалар, оныклар юкмы? Ярар, тапшырырбыз, Аллаһ бирсә. Шулай ук безнең авылда әйтеп үттек, инде шактый гына саллы зур өлеш керткән Радик хәзрәт Забиров. Үзе бүген кайта алмады, шулай бит. Рәсүл хәзрәт, әйдә, чыгып ал инде. Бисмилла. Курсташың, әйдә. Кияү. Һәм шундый ук иштәлекле хатлар инде үзебезнең мәхәллә исеменнән бүген безне тарих белән ныклап таныштырган безнең тарихчыларыбыз, иң кыйммәтле, кадерле кешеләребез. Алар инде Фәрит абый Вәлиев һәм Зияддин хәзрәт Нәҗметдинов. Зияддин хәзрәт әйдә, туган бит син. Әй. Әле Зияддин хәзрәт өйләнмәгән, ул берәр кыз алып китәргә мөмкин безнең авылдан, шулай бит. Белеп булмый дөнья хәлен. Шулай. Ярар, Аллаһның рәхмәте булсын. Инде Аллаһ Тәала разый булсын, Аллаһ Тәала кабул итсен. Шушы бик күркәм мотор кичәбез. Инде Аллаһка шөкер, 2 сәгать ярым дигәндә бер мизгелдә, бер сугышта үтеп китте, шулай бит. Аллаһ Тәала инде иншалла шу мәчетебезнең 30 хәзер инде 35 еллыгы була, шулай бит 40 еллыгын, бәлки инде 50 еллыгында каршы алырга күргән насыйп итсен. Җәлил хәзрәтнең бер мәзәге инде ул 90 яшьлек бер әбинең юбилейын үткәрәләр икән, шунда бөтен кеше чыгып теләк әйтә, сүз әйтә. Ахырдан балалары инде, әни күпме кеше теләк әйтте, син дә теләк әйт инде дигәч, торып баса да, ярар, бик зур рәхмәт, туганнар барыгызга да, менә 90 яшьлекне матур гына үткәрдек. Аллаһга шөкер, килгәнсез матур итеп. Әле исән булсам, 95-ендә үткәрермен, сез исән булмассыз инде дип әйтте ди, шуңа күрә. Исәнлек бирсен Аллаһ Тәала, шулай бит, исән мин күрешергә насыйп булсын. Аллаһ бирсә. Айнур хәзрәт, әйтә сүзең бармы? Әйдәле, Саба районы. Сабага сүз бирмичә ярамый. Күкмара белән Балташ авыл хуҗалыгын үстереп азапланганда, Саба 3 Миннехановны үстереп, менә аяк тиеп рәхәтләнеп яшәп яталар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Алхамдулиллахи раббил аламин, ассалату вассаламу сайдина Мухаммадин ва ала алейхи ва сахби аҗмәгин. Инде менә шундый күркәм мәҗлескә килде, Алла рәхмәте булсын. Әле булай итеп озак итеп Камышлы авылында утырган юк ия. Инде мин элегрәк моннан Тат Тулбас авылына балыкка йөрим, шунда кирип намаз укып китәм. Сезнең авылдан узган бар. Менә бик күркәм шундый матур чара булды. Менә чара дип гади дип кенә әйтеп булмый, конференция рәвешенә кирип китте. Бу бик мәгълүматлы. Инде әзрәк кайбер урында күздән яшьләр дә килеп алды. Инде менә шушы бәйрәм белән барыгызны тәбриклим. Алла рәхмәте булсын. Тагын да чакырсызлар шул 60 еллыкларга, 100 еллыкларга. Yo, балык тотмаса үзебез салып җибәрәбез без аңа, шундый гадәте бар әйе. Менә соңгы арада Илнур хәзрәт әйтеп үтте инде, мәчет шулай ук менә яңартылды, шулай бит күрдегез, группаларга да язылды, күбегез ярдәм дә иттегез. Һәм үзебезнең авылдашыбыз, менә бераз читтә калган Рамил Рафаил улы, безнең инде Рамил абый шулай бик зур тырышлык куйды, шулай үзе монда түгелме? Илнур хәзрәт. Юкмы? Үзең тапшырырсың, менә Илнур хәзрәтнең уң кулы булып, бергә шунда эшләп ярдәм иттеләр. Аллаһның рәхмәте булсын. Ярар, инде җәмәгать әйтә сүзләр булмаса, Җәлил хәзрәт бер дуга кылсагыз иншалла, матур гына әйтеп, аннары килгән кунаклар. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم
واهدنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم يا ربыбыз Аллах. Үзеңнең ризалыгыңны өмет итеп шушы бинага җыелдык. Я Раббыбыз Алла, шушында әйтелгән сүзләребезне хәерле сүзләрдән кыл, шушында әйтелгән мәгълүматларыбызны безгә файдалы мәгълүматлардан кыл. Инде үзебезнең шушы җирлегебездә, шушы авылыбызда хезмәт куйган хәзрәтләребезгә, абыстайларыбызга, дин әһелләребезгә һәр барчаларына безнең дугаларыбызны ирештер. Я Раббыбыз, авылыбыз зиратларында ятучы, нәселләре киселгән, нәселләре өзелгән авылдашларга, чит-җирләргә чыгып китеп, шунда дәфен кылган авылдашларга безнең дугаларыбызны ирештер. Я Раббыбыз Алла, үзебезнең балаларыбызга, оныкларыбызга, оныкчыкларыбызга иман әһелләре булып, я Раббыбыз Алла, шушы дөньяда үзең кушканнарын үтәп, тыйганнарыңнан тыелып яшәүләрен насыйп ит. Инде үзебезнең авылыбызда, я Раббыбыз Алла, һәрберебез, һәрбер гаиләдә, һәрбер кеше 5 вакыт намаз әһеле, иман әһеле, ураза, закат, хаҗ әһелләре булып, я Раббыбыз Алла, шушы дөньяда үзең риза булырдай, үзең кабул итәрдәй хәерле гамәлләр кылып яшәүләрен насыйп ит. Шушында ничек күркәм күңелле бергә сөенеп очрашкан булсак, я Раббыбыз Алла, һәр барча әти-әниләр, әби-бабайлар белән, бала онык-оныкчыклар белән үзеңнең югары ә'лә Фирдәү җәннәтендә күрешүләребезне, очрашуларыбызны насыйп ит. Аллаһумма раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасаната ва қина азабан нар. Бирахматика я архамар рахимин. Амин. Аллаһу акбар. Аллаһның рәхмәте булсын барыгызга да. Кемнәр оештыруда зур өлешләрен, зур тырышлыкларын куйды. Инде Аллаһ Тәала хәерле очрашулар насыйп итсен. Килгән кунаклар хәзер инде мәчеткә менәбез, Аллаһ бирсә, анда шәйтабыны безне көтә. Иләгә кадәр бәлки инде җитешербез, Аллаһ бирсә. Идәгез, бисмилла.